ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن حبك للأرض مداد، للأرض مداد. قلم أنت فكم عبرت عنا وبنيت المجد أطوادا شداد، أطوادا شداد. أنت يا ملهم شعب أن يبروا، عشت كم حققت للشعب مراد، للشعب مراد. ليكن يومك للشعب ودادا، ليكن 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 حبك للأرض مداد. قلم أنت. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. أما بعد، Галәмнәрнең тәрбиячесе Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгаләгә хәмд сәна мактауларыбыз һәм безгә инде Аллаһ Тәгалә рәхмәте буларак галәмнәргә рәхмәт өчен җибәрелгән сөекле пәйгамбәребез Мухаммад Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә шулай ук ихлас күңел түрләребездән чыккан салават шәрифәләребез булса иде. Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә шушы җыелуларыбызны хәерле җыелулардан кылсын. Инде Раббыбыз Аллаһ Субханаһу ва Тәгалә һәр барчаларыбызга да шушы урында хәерле сүзләр, хәерле нәсихәтләр, хәерле фикерләр ирештерергә насыйплардан кылсын иншаллаһ. Амин. Аллаһның рәхмәте бүген инде безне зурлап, якын итеп, үзебезнең ут күршебез, безнең өчен иң хөрмәтле кеше, мәртәбәле кеше Җәлил хәзрәт бүген бездә кунакта. Инде аның белән таныштырып тору кирәк тә түгел дип әйтәм, ләкин таныштырам, чөнки аның инде хезмәте бик зур, аның куйган өлеше бик зур, үзебезнең республикабызда гына түгел, Рәсәйдә дә һәм гомумән инде бөтен тирә-юньдә даны таралды. Әлхәмдүлилләһ, менә бик җор телле, бик акыллы, фикерле, үткер телле, күп кенә дөньяви мәшәкатьләрне, дөньядагы булган төрле генә инде без аңлап бетерми торган мәсьәләләрне гомумән инде бик яхшы аңлап, төшенеп, аны матур итеп җиткерә дә белә. Шуңа күрә без инде аның фикерләрен тыңларга, аның вәгазьләрен тыңларга бик яратабыз һәм иң безне инде җәлеп итүе чыннан да халыкчан, гади телдә. Шулай бит, әлхәмдүлилләһ, шул ук вакытта инде безнең баш казыебыз да бик зур вазифа, бик җаваплы вазифа. Инде Аллаһ Тәгалә безнең Җәлил хәзрәтебезне җәннәттә дәрәҗәләрен күтәрсен иншаллаһ. Шулай бит инде җәннәттә Аллаһ Тәгалә югары әгълә фирдәүс җәннәтләре белән сөендерсен үзен иншаллаһ. Ничек ул безне шушылай сөендерә, ничек ул безне шушылай якын итә, Аллаһ Тәгалә инде үзе. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير خلق محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Aziz kardeşlerim, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Бик шат менә сезнең белән очрашуга. Аллаһ Тәгалә үзенең җәннәтендә дә очрашуларыбызны насыйп кылса иде. Мин инде Рәлиф хәзрәт чакыргач, әйтәм, мин нәрсә генә сөйләрмен инде, мин бит инде һаман Кукмарада, декабрьдә генә 4-ме 5-ме булдым инде дигән идем. Быел килгәнең юк әле дигән. Әйтәм, ялай ел буе килмәгәч киләсе булыр инде быел, шуңа теге гаеп итмәссез инде. Менә бик зур рәхмәт менә шушында килгәнгә сезгә, шушыны оештыручыларга. Менә хакыйкатьтә монда минем сөйләвем бер нәрсә дә түгел, менә бер тиенгә дә тормый. Хакыйкатьтә монда иң кыйммәтле нәрсә менә безнең шушының хәтле кеше булып җыелып бергә утыруыбыз. Менә ислам динендә җәмәгать дигән әйбер бар бит. Менә шушында утыручыларның берсенең күңеле бүтән кешенекенә караганда чистарак була, авыру белән бакланган буламы, картлык беләнме, хәсрәт беләнме, гыйбадәт беләнме, бер чиста күңелле кеше була шушы арада. Менә мин сөйләп торам, монда сөйләмичә тып-тын гына утырып торсак та, мин сөйләп торсам да, безнең күңелләр әнә шул чиста күңелле кешенең күңеленнән дәрес алалар. Менә шушы монда бөтен хикмәт менә шушы арада булган чиста күңелле кешеләрдә булды. Менә, әмма бергә җыелмасак, безнең күңелләр ул күңелдән дәрес ала алмый. Менә бүген Мактасалар да, анда күңелләр юк бит, димме? Анда күңелләр күңелдән дәрес ала алмый. Анда менә шулай җәмәгать белән бергә утыру юк. Шуңа күрә интернеттан бер җәмәгать намазы да укып булмый, шулай бит инде. Менә шуңа күрә җәмәгать дигән әйбер бар, менә шушы җәмәгать булып, менә монда җыелуыбыз, менә шушы Аллаһы Тәгаләнең зур рәхмәте. Мин инде бүген нәрсә дип әйтим? Менә туган көн турында сөйләргә булдым. Барып чыкса инде. Аны күтәрүче сәбәпләр дә булды инде. Миңа 50 яшь тулган елны Арчада да берәүгә 50 яшь тулды да, моннан 10 ел элек була инде, 11 ел элек зур оешма җитәкчесе бөтен оешма кешеләрен чакырып, Раил хәзрәтне чакырып, мине чакырып, вәгазь сөйләдек. Октябрь ае күк тия инде ул. Намаз да бер-бер артлы булды инде, намаз да укыдык, өйләдән соң ае күк тия. Шуннан мин кайтсам, бөтен Балтач, бөтен Арча шау килә, берәү шундый зур бидәгать оештырган, Җәлил хәзрәт шунда катнашкан. Менә җәмәгать, менә шул оешма җитәкчесе ресторанга шул 200 кешене чакырып, 5 сәгать аракы эчертсә, беркемнән бер тавыш чыкмыйдыр иде. Беркем сөйләмидер иде. Динле кеше дә сөйләмидер иде. Ә монда күпме дини кешенең шуның теге аракысыз вәгазьләр белән намаз укытып табын үткәргәнен гаепләүче дөнья хәтле кеше табылды. Бездә бит менә теге Пәйгамбәребез саллаллаһу да золымлыкның кечкенәрәген сайлагыз дигән бит. Бездә бит менә бүген бөтен табыннар, бөтен бәйрәмнәр әле без кечкенә вакытта гына аракыга көйләнгән иде. Шулай бит инде. Безгә бит шушы аракы золымлыгыннан чыгарга кирәк. Менә аракысыз туйлар үткәреп була, аракысыз юбилейлар үткәреп була. Шушы матурлыкны кешеләргә җиткерергә, күрсәтә белергә кирәк бит инде. Әгәр без катнашмасак, ул бит элеккечә аракылы бара. Шулай бит инде. Менә монда аракылы баруы белән аракысыз баруының арасында аерма бармы? Моның кайсысы кечкенә золымлык? Ике золымлыкның кечкенәрәген сайлагыз, дип. Теге үткәрәсе килмәгән кеше үткәрми икән, яхшы эштә бер-берегезгә ярдәм итегез, ди. Андый хәдис тә бар бит. Яхшы эштә, анда бит инде. Әле менә Яңа ел алдыннан да теге кемнәр нәрсә генә язып бетермәде инде. Бер акыллы кеше шундый язма куйган. Сез, дигән, Яңа ел дигәнен колак аркылы үткәрегез, ишетмәгез, дигән. Яңа елдан соң нәрсә китә инде анда? Теләк бит инде. Имин булсын, тынычлык булсын, сәламәтлек булсын. Менә шушысын тыңлагыз да, амин дип дога кылып куегыз дип. Дога була бит инде ул. Шулай бит инде. Әмма без катнашмаган табыннар булса, анда өрге күтәреп ул доганы кылалар инде. Әгәр без катнашсак, кул күтәреп дога кылалар. Моның да аермасы бар бит инде. Менә шуңа күрә теге һәр әйберне теге берәүгә сорау биргәннәр бит, чалбар берлек сандамы, күплек сандамы дип. Кайсы яктан карыйсың инде ди икән. Югарыдан карасаң берлек санда, астан карасаң күплек санда ди. Ике тишек күренә. Менә мәсьәләгә әз генә зирәклек белән матур итеп карый белергә кирәк. Теге бер генә яктан карап бәя бирергә кирәк түгел. Менә бер биология укытучысы тәҗрибә ясый икән, вак кортлар алган да, аракыга салган, тәмәке, никотинга салган, йомыркага салган да, бер атнадан соң балаларны җыйган да, аракыдагысы үлгән, никотиндагысы үлгән, йомыркадагысы үрчегән. Балалар, нәтиҗә ясагыз дигәч, бер малай сикереп торган да, аракы да эчмәсәң, тәмәке дә тартмасаң, эчең кортлап бетәр, ди. Эчеңдә кортлар үрчер, ди. Ә менә, менә без кайвакыт шул теге Петяның нәтиҗә ясавы шикелле, теге Коръән хәдистән шундый нәрсәләр китереп чыгарабыз. Югыйсә инде менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, бер җиргә кешеләр җыелса, анда сине чакырсалар, шушы җыелуны ганимәт диеп бел, диде. Һәм син анда барып, Аллаһы Тәгаләнең сүзен җитештерергә тырыш, диде. Менә ул теге туган көнгә, юбилейгә җыелган кешеләр, мисал өчен әйтәм инде. Менә син чакырып вәгазьгә киләләрме алалар менә авылда? Килми бит инде. Ә син анда җыелган икән, ә син рәхәтләнеп бер сәгатьме, ярты сәгатьме, 15 минутмы рәхәтләнеп аларның нервыларын уйный аласың. Алар тыңлап торач, ашыйсы бар бит, чыгып китә алмыйлар алар дип. Ашама. Ашаганнан соң вәгазь сөйләсәң чыгып китәрләр, инде бит без ашаганчы сөйлибез, шулай бит? Мөмкинлекне файдаланырга кирәк. Бөтен мөмкинлекне файдаланырга кирәк. Бүген мәхәллә дип әйтәләр безнең теге, менә конгресста да күтәрәләр. Элек мәхәллә булган, мәхәллә тирәсенә авыл берләшкән. Но авылда бүтән берәмлек булмаган мәчеттән башка. Менә элек революциягә кадәр. Бүген революция хәтле булган мәхәлләне торгызып булмый ул рәвештә. Чөнки колхоз бар, авыл советы бар, мәктәп бар, балалар бакчасы бар, клуб бар. Бар бит инде. Һәркайсы үзенчә яши. Аның алар яши инде, халык шунда бит инде. Менә без шуларга үтеп керергә кирәк. Шулар белән эшләргә кирәк. Шулар белән эшли белергә кирәк. Менә Әлифба бәйрәме була бит инде. Хәзер балалар анда 10 бала, 12 бала, 15 бала инде күп авылларда. Әлифба бәйрәменә бүләк бирәдер инде, ничә бала бүген Әлифба бәйрәме була дисең. Бер елны сорыйсың, икенче елны сорыйсың, аннары ияләнә бит ул укытучы, мәктәп директоры. Әлифба бәйрәме була, хәзрәт, киләсеңме дип чакыра башлый ул. Аннары мулладан башка Әлифба бәйрәмен үткәреп булмый дигән бер фикер керә башлады. Шулай бит инде, алар, аларның мәктәпкә һәрвакыт акча җитми. Бүген ул 10 балага күпме генә әйбер кирәк инде бездән. Менә юк кына әйбер белән инде син мәктәпкә кирәк. Язга чәчүгә чыгасызмы, хәбәр итегез ә, бер дога кылырыек диеп, беренче орлыгын салучы дип, теге силкага баскан кешегә, трактористына бер кечкенә генә күчтәнәч биреп, еллар имин булыр дисәң, бер-ике елдан сине колхозда чакыра башлый, моннан башка чәчү булмый, ди. Шулай бит инде. Убыркыга чыкканы да. Менә без шушы булган ниләр белән инде шунда эшләүчеләр теге Сине мин аракысыз туган көн үткәрәм дип чакыра икән, ул бит менә аның аракысыз туган көн үткәрергә дигән аның башына фикер килүе үзе зур бер әйбер бит инде. Андый әйбер юк ул, мин аны знать не знаю дисәң, ул иптәшләрен җыя да эчә инде аннары. Аннан әле ачудан мәчеткә дә җөрми пенсиягә чыккач та. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә бөтен нәрсәне без уйлап бетерергә. Менә минем каядыр барасы йомышым чыкты. Калдырып булмыйдыр, мәчеткә өйләгә дә йөридер, я җомгага да йөридер, матур гына әйтәм бер бабамның 70 яшендә катнаша алмадым, менә шуннан бирле, юбилееннән бирле мәчеткә йөрмим. Гаеткә генә. Менә. Мин инде анда начар ният белән дә калмадым. Менә шуңа күрә теге туган көн дигәндә, юк ул, ул фәлән ул диеп кенә теге бер төрле генә фикер ясарга ярамый. Әмма инде анда баргач вәгазьләргә дә кирәк бит инде. Теге Менә бөтен кеше белергә тиеш, хакыйкатьтә безнең дүрт туган көн бар. Бер генә түгел, без аның ничәсен генә искә алабыз? Берсен генә искә алабыз. Менә туган көннәргә чакыралар икән, без менә шул дүрт туган көн турында сөйләргә кирәк, ди. Бер мин җылга бер-ике мәртәбә Рәшидә абыстайга барып кайтадыр идем инде. Берсендә, ой, бик нитеп яратып каршы аладыр инде. Берсендә өстәлендә агач тора. Дүрт туган көн була дип язып куйган. Рәхмәт сиңа, ди. Каян уйлап чыгардың моны, дигән. Менә вәгазьгә шундый әйбәт әйбер икән, ди. Миңа теге инде менә урыны оҗмахта булсын, сүзебез дога булсын. Менә бер көнне бөтенебезгә кирәкле бер сүз әйттеләр, ә шундый хәдис бар диделәр. Бардырмы, юктырмы, мин белмим инде. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вәсәлләм әйткән дие, берәү үлгәндә 40 дога кылучы калдыра алса, без 40 кеше җиназага баса дип сөйлидер бит инде. 40 дога кылучы калдыра алса, Аллаһы Тәгалә каршында барганда ак йөз белән барыр ди. Бу оныклар, балалар, оныклар, правнуклар була. Әнә бүген кайсыбызның шундый багажы бар? Менә Тимбиревләр Әтиләрнең әниләре үлгәндә, может, 40 дога кылучы калгандыр. Балалары, оныклары, правнукларын санасаң, Рәшид абыстай үлгәндә 130-га якын иде. Бу алты бала, 36 ның, аннары оныкларның балалары, бу әле кияүләр, киленнәр керми монда. Әле безнеке менә хотя бы, иптәш мөселманнар, мөслимәләр бигрәк тә. Бүген абыстайлар бик тырыш иде, дәрескә дә бик күп йөриләр, Коръән дә укыйлар, намазны да ирләрдән арттырып укыйлар. Ну, намазны аны бик тырышса без дә укый алабыз, бәбәй таба алмыйбыз бит. Давай менә бу 40 дога кылучыны булдыру өстендә әзрәк тырышыгыз әле. Башың ярылганчы тәһәҗҗүд укысаң да, күзләрең талганчы Коръән укысаң да, бәбәй имезгән, бала караган, оныкларны карарга булышкан савапны алып булмый. Шуңа күрә, менә кайвакыт бу хәдис бардырмы, юктырмы, анда мәсьәлә түгел. Бер хәдис китерсәң, ул сәхихме диләр, сорау бирәләр. Ул сәхихме? Аның чылбыры дөресме? Ул фәләнме, төгәнме? Әхлакка кагылган, менә зәгыйфь хәдисләр дигән китап җыентыгы дигән җыентык бар. Әхлак мәсьәләсенә кагылган бөтен зәгыйфь хәдисне дә файдаланырга. Син хәдисне тикшермә, син 40 дога кылдыручы калдыр. Тегендә баргач белерсең, сәхих булганмы, зәгыйфь булганмы. Нәрсәгә башыңны ватасың син? Хәдис тикшермә син, теге балалар, оныклар үрчетү белән шөгыльлән. Шулай бит инде. Менә шуңа күрә әхлакны төзәтүгә чакырган бөтен нәрсәне кабул итәргә кирәк. Ә гыйбадәт мәсьәләсенә килгәндә, анда, әлбәттә, тикшерергә кирәк. Анысы өчен безнең галимнәр бар, алар тикшерә. Иң беренчесе, Аллаһы Тәгалә дөнья яратылганда бөтен җаннарны яратты. Әгъраф сүрәсендә бар бу, Әләстү би Раббикүм дип сорау бирде Раббыгыз кем дип, бөтен җаннар Син безнең Раббыбыз һәм тәрбиячебез дип иман китерделәр. Ул вакытта тән юк. Тән булмагач, без үзебезне күрәбезме? Күрмибез бит. Бер-беребезне күрәбезме? Күрмибез. Чөнки тән дигән әле җан киемгә киенмәгән. Әмма без ул вакытта ниндидер форма белән Аллаһ Тәгаләне күрдек. Үзебезне күрмәдек, әмма Аллаһ Тәгаләне күрдек. Һәм бөтенебез, һәркемнеке, теге Ленинныкы да, Сталинныкы да, Гитлерныкы да, Наполеонныкы да, Фиргавеннеке дә, Карунныкы да, Нәмруд патшаныкы да, бөтенесе дә гел син безнең Раббыбыз һәм тәрбиячебез дип нишләделәр? Иман китерделәр, чөнки әле алар Аллаһыны гына күрделәр, үзе, үзләрен күрмәделәр. Анда менә бу туган көннән инде безгә берничә дәрес алырга кирәк. Менә шушы сәбәптән бөтен кеше дөньяга иманлы булып килә. Моны инде бүген әйтәләр, медицина да раслады дип. Божественные чудеса, илаһи могҗизалар дигән китап бар. Берничә төрле варианты бар аның анда. Теге һәркемнең үпкәсендә Лә илаһә иллаллаһ дигән язу бар дип рәсеме куелган. Йөрәккә операция ясаучы хирурглар күрде, йөрәкнең өстенә аккан тамырлары бер Аллаһ дип язып куелган диеп. Кеше үзен динсез дип санарга мөмкин, башка диндә дип санарга мөмкин, әмма сугышы Лә илаһә иллаллаһ дип кереп чыга, йөрәге Аллаһ, Аллаһ диеп тибеп тора. Мин динсез дигән атеист кеше дә кадакка сукмыйча бармагына сукса нәрсә дип кычкыра? Алла ди бит, дими. Манифест дими, капитал да дими. Алла ди, шулай бит инде. Менә шушы дөнья яратылганда иман китергәнебез аркасында динне итеп яшәү безнең табигатебезгә салынган, фән буенча әйтсәк, геннарыбызга салынган. Динсез яшәсәк, табигатькә каршы килеп яшәү була. Табигатькә каршы килеп яшәсәң, нәрсә була? Һәлакәт була. Теща белән табигатькә каршы килергә ярамый дигән сүз бар бит. Менә динсез яшәсәң, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Вә ләкад кәззәбәлләзинә мин каблиһим фәкәйфә кәнә нәкир. Тәбәрәктә бу динсез бер генә кавемне дә җир йөзендә тотмадым, ди. Икенче бер хәерле кавем белән алыштырам, ди. Без дөньяга киләбез, ике генә безнең бурыч бар менә, төп бурыч икәү. Берсе иманлы булып килдек, иманлы булып китәрлек итеп нишләргә тиеш? Яшәргә тиеш. Вәгъдә бирдек бит. Вәгъдә бирдек Аллаһ Тәгаләгә. Вәгъдә бирдек. Син безнең тәрбиячебез, син диеп. Шушы вәгъдәгә тугры калырга кирәк. Икенчесе, сәламәт булган һәр кеше гаилә корырга һәм үзенә караганда моның кадәр генә булса да яхшырак балалар калдырырга кирәк. Менә шушы әйберне эшли алсак, прогресс була. Балалар безгә караганда ничек булырга тиеш? Яхшы. Бүген яшьләр начар диеп зарланабыз, сүгәбез, гәзитләргә язабыз. Әгәр бу чынлап торып шулай икән, монда яшьләрнең берәр гаебе бармы? Димәк, без ата-аналар Аллаһ Тәгалә каршында икенче бурычны нишләмәгән? Үтәмәгән. Менә әүвәлге хәзрәтләр, безнең остазларыбыз шушы Әгъраф сүрәсен киңәйтеп сөйлиләр иде. Хәзер алай дип сөйләүче кешеләр юк. Менә Аллаһ Тәгалә шушы җаннар, син безнең Раббыбыз һәм тәрбиячебез дип әйткәч, җаннарга җирне һәм җәннәтне күрсәткән. Һәм әйткән, Бүген сез үзегезне күрмәдегез, бер-берегезне күрмәдегез, мине күрдегез һәм иман китердегез. Менә сез җир дигән бер якты дөньяга чыгарсыз. Менә монда бернәрсә күренми. Бервакыт тәрәзәдән кояш нуры төшсә, кояш нурында нәрсәләр күренә? Тузан бөртекләре кыбыртап тора. Миллионлаган, шулай бит инде. Менә сез дә шушы якты дөньяга чыккач, тән дигән киемгә киенеп, үзегезне күрерсез, бер-берегезне күрерсез, минем бөтен мәхлукатымны күрерсез. Әмма кемне күрүдән мәхрүм булырсыз? Аллаһы Тәгаләне. Менә дөнья Аллаһы Тәгалә белән ике арада пәрдә булып тора. Менә шушы вакытта шушы әйткән сүзегезгә тугры кала алсагыз, үзегезне күреп, мине күрмәгәндә, актык урыныгыз кайда булыр? Җәннәттә булыр. Менә әүвәлге хәзрәтләр шулай дип сөйлиләр. Хәзер китапларга да бит язмыйлар аны, алай дип сөйләмиләр дә. Белмим, бу хәзрәтләр каян алып сөйләгәннәрдер, безгә әзрәк эләкте инде ул. Менә шул вакытта һәрбер 1000 җанның берсе җирдән баш тарткан. Һәр 1000 җанның берсе җирдән баш тарткан. Бу ничә процент була инде? 0,1 процент була, шулай бит? Әгәр без җиргә килсәк, без вәгъдәбездә тора алмабыз дип куркабыз, бездән, безгә җирдән өлеш кирәк түгел, безгә җәннәт булса, ничек дигәннәр? Җитә дигәннәр. Безгә җәннәт булса җитә дигәннәр. Кешеләр, менә бу җаннар, әлбәттә, җиргә киләләр барыбер. Алар сабый вакытта үләләр кайберәүләр. Анда инде менә без имамнар булгач, менә мин 27 ел инде имам. Шундый фаҗигале үлемнәр була, яшь сабый үлеп киткән була. Анда чәчләрен җолкый-җолкый берничә хатын-кыз җылый. Аллаһы Тәгалә кая дип кычкыралар, ул нәрсә караган, ник бу сабыйның җанын алган диеп. Мин сезнең янда гына матур булып утырам инде, мин болай усал. Минем пржинасы гына да, мин әйтәм, үзең ничә бала үтердең? Сразу каршысына. Менә сабый, сабыйлар, алар ни өчен дөньяга килеп алалар? Беренчедән, Аллаһы Тәгалә безгә нәрсә диде Коръәни Кәримдә? Сабыйларыгызны үтермәгез, диде. Һәр бала ризыгы белән туа, диде. Шулай бит инде. Бүген без хайваннардан хуже. Бер хайван да яралган баласын дөньяга китермичә калмый. Бүген адәм баласы җинаятьчеләрдән, наркоманнардан, бозык кешеләрдән сакланудан күбрәк баладан саклана. Морат алдымы, юкмы? Әйтерсең, ул бер зур преступник, баладан коты чыга, бала тапмас өчен бөтенесен эшли. Һәр биш гаиләнең берсе баласыз, һәр биш гаиләнең берсе ничек бәбәй табарга белми, теге калган дүртесе шөкер итәсе урынга, тегесенә карап, баланы дөньяга китермәс өчен бөтен эшне эшли. Менә Сүммә рәдәдәнәһү әсфәлә сәфилин аять бар бит, хайваннан да түбән төшәрсез диеп. Хайваннан да түбән төшү шушылай була. Бер хайван да туасы баласын юк итү өстендә эшләми. Без эшлибез. Бүген менә татар теле бетә диеп тә борчылабыз. Диндә дин тотучылар әз дип тә борчылабыз. Борчылу урынны, әмма бит шушылай барсак, менә халык үлмәсен дә калмасын да өчен һәр әни кешегә уртача 2,1 бала булырга тиеш икән. Уртача. Бүген әйтергә мөмкин инде, сезләр кайсы гаиләдә 2, кайсында 3, кайсында 1, ул 2-дә 1 чыгадыр инде диеп. Ә өйләнмәгәннәр күпме, кияүгә чыкмаганнар күпме? Татарларныкын әйтмәделәр, әлби. Менә миңа бер көн әйтәләр, син ислам, ислам дисең, бөтен дие алга китеш Европада диләр. Бөтен цивилизация шунда. Европаның киләчәге бармы соң дим, сорау бирәм, дәшмиләр. Европада туу коэффициенты 1,38 икән. Артмый, үлмәсен дә калмасын да өчен ничә кирәк? 2,1 кирәк. Европада 1,38. Италиядә 1,2, Испаниядә 1,1. Әле андагы теге хәзер 30-40 процентка җитеп килә торган мөселманнарны чигереп ташласа, Франциядә 1,8 икән. Ни өчен? Чөнки Франциядә иң күп мөселманнар хәзер. Аныкы 1,8 коэффициент. Безнең Россиядә дә 1,1 икән. Менә шуңа күрә, менә сабый бала дөньяга килә, кайбер сабыйлар сабый вакытта дөньядан үтәләр, аларның җаннарын Аллаһ Тәгалә алып, ни өчен ала? Алар дөнья яратылганда җирдән өреш сорамаганнар, җәннәт, алар җәннәт кошлары, шулай бит. Әмма Аллаһ Тәгалә безгә шушы сабый аркылы сабыйларны ни хәтле кадерле әйбер икәнен күрсәтә. Үтермәгез балаларыгызны дип күрсәтә. Менә фаҗига, борчыласың. Ә ничәне үтердең? Телевизордан кеше аткан кешеләрне күрсәтәләр. Борчылабыз. Әле сөйлибез бит. Ул нинди вәхши микән? Ничек шуны хәтле кешене атып үтерде микән? Шуны карап утыручы әби белән бабай без дөньяга ничә балабызны китермичә калган кешеләр. Менә кыямәт көнендә үтерелгән кешеләр үтерүчеләр янына китерелер дә, ди, Аллаһ Тәгалә сорар, ди. Моның ни гаебе бар? Адәм баласы әйтер, ди, миңа куркынып, мин үтермәкче булды, аңа миннән куркыныч булды. Менә шул вакытта дөньяга килергә тиеш булып та килми калган сабыйларның җаннары китерелер, ди. Һәм Аллаһ Тәгалә сорау бирер, ди. Буларның гаепләре нәрсәдә? Менә шушыңа бик бик күбебезнең җавап бирәсе бар. Тормышта әйбәт. Беребезнең дә теге бүген 7, 8, 10 бала юк. Бөтен шартлар бар бүген. Хәтта безнең теге әти-әниләр үскән вакытта түгел, без үскәнгә караганда, хәтта без бәбәй үстергән вакытка караганда да бүген бөтен шартлар бар. Менә шушы сабыйның үлеме бер Аллаһ Тәгалә безгә дәрес бирә. Һәм хәдис бар бит инде. Исән вакытта бер баласын югалткан әти-әни җәннәткә керми калмас диеп, я бер агзасын югалткан кеше җәннәткә керми калмас диеп. Ул әти-әнисенә җәннәткә керүгә сәбәпче булып та тора. Әмма безгә дәрес бирә Аллаһ Тәгалә. Балаларыгызны үтермәгез диде дә, бер хатын врачка барган, ди. Менә ди икән, балам яшь, җылый, өст-өстенә авыртып тора, мәшәкать. Җитмәсә тагы бәбәйгә узып куйдым бит. Зинһар, мине тегесеннән коткар, ди. Врач әйтә икән, тегесенең мәшәкате күбрәк бит, тегесен үтерик мәллә, ди. Теге врачның якасына ябышкан, теге хатын. Ә монысы да шул ук түгелме, ди икән. Монысы да шул ук түгелме? Ничек син тегесен үтерергә дигәч, минем якага ябышасың? Ә монысын үтерергә дип килгәч. Монысы да шул ук җан түгелме? Һәм менә шуңа күрә моны нәрсәгә сөйлим инде? Менә монда инде барыбер җиназаларга да катнашасыз. Төрле сораулар да бирәләр. Әнә самолет Төшеп шартлагач, Аллаһы Тәгалә нәрсә карый дип бер депутат трибунадан кычкырды бит хәтта. Менә сорау бирсәләр, менә Аллаһы Тәгаләгә ул җан кирәк түгел, әмма ул җан дөнья яратылган вакытта җирдән баш тарткан була. Кайберәүләр инвалид булып яшиләр, инвалид, акылга зәгыйфь булып туалар. Менә акылга зәгыйфь кешенең өстендә намазы юк. Ул җәннәт әһеле. Әмма бүген беребез дә биш вакыт намаздан азат буласың, акылыңны гына алыйк дисәләр, бер диванага да акылны нишләмәс иек? Бирмәс иек, шулай бит, име? Намаз укып, акыллы булып яшисе килә. Акылның зәкяты намаз. Менә Аллаһы Тәгалә, менә берәү бер сәҗдә кылыр өчен парализованный утыра, миллион сум акча бирер ие, миллион сум биреп тә сәҗдәгә бара алмый. Без бүген рәхәтләнеп сәҗдәгә бара алабыз, сәҗдәгә бармыйбыз. Берәү мәчеткә барыр өчен әллә ниләр бери, бара алмый. Урын өстендә ята. Менә ул бәндәләрне Аллаһы Тәгалә шулай ук, аларны ни өчен Аллаһы Тәгалә зәгыйфь яраткан, ни өчен дивана яраткан дип без Аллаһы Тәгаләне гаепләргә хакыбыз юк. Алар җәннәт кошлары. Алар дөнья яратылганда шулай ук җирдә нишләгәннәр? Баш тартканнар. Безгә җәннәт булса җитә, алар туп-туры җәннәткә керә бер мәшәкатьсез. Кыска гына бу вакытны шушы безгә дәрес биреп үткәрәләр дә, әмма алар үзләрен караган кешеләргә, без бит инде җеназа укыганда да акылга зәгыйфь кешене безгә шәфәгатьче кыл, шәфәгатен мәкъбул кыл дип дога кылабыз. Алар без, без аларны караган, аларга ярдәм иткән кешеләргә безгә гамәлебезне арттырырга ярдәм итәләр. Шуларга карап без гамәлне арттырырга тиеш, шөкер итәргә тиеш Аллаһ Тәгалә биргән. Һәм инде шушындый кешеләргә көч тиңентен ярдәм итәргә кирәк. Һәм инде менә кайберәүләре юл фаҗигаләрендә, самолет фаҗигаләрендә, ут күзләрдә, төрле катастрофаларда һәлак булалар. Болар инде әле миңа иртәрәк, пенсиягә чыккач намаз укырмын, фәлән иткәч укырмын, төгән иткәч укырмын. Бер мәчеткә йөри торган крутой гына бер җегеттән сорыйм да, мин әйтәм, ничек син намазга килдең соң болай яшь кенә кеше, дип. Менә әйтсәң ышанмассың инде, ди, бер хәзрәт дустым бар, ди. Намаз укырга кирәк, мәчеткә йөрергә кирәк дигәч, миңа мин старик что ли дип әйттем, ди. Әле өлгеремен дип әйттем, ди. Дуслар белән шул көнне, ди, киттек бәйрәм итәргә, ди, кыш көне, ди. Анда ниндидер ял итә торган җир булган, анда күл бар иде, ди. Менә шул күлгә нәрсәгәдер дип кергән идем, ди, төштем дә киттем, ди. Чыгып булмый, ди, боз ватыла, чыгып булмый, чыгып булмый. Чыксам барыр идем мәчеткә, дип әйттем, ди. Теге хуҗаның сыртый судан чыккач әйткән бит, әллә нинди сәер хәл, фикерләр башка килә дип. Бу хуҗаның сыртый шикелле алай дип әйтмәгән инде. Менә булды икән, бик тиз икән, диеп. Менә монысы Аллаһы Тәгалә теге пенсиягә чыккач тәүбә кылырмын, пенсиягә чыккач намаз укырмын, пенсиягә чыккач мәчеткә йөрермен дигән кешеләргә менә бу кешеләр аркылы Аллаһы Тәгалә дәрес бирә. Аллаһы Тәгаләне гаепләп монда бер сүз дә әйтә алмыйбыз. Менә шушы Әл-Мисакта иман китергәннән без менә шушыларны үзебез дә аңларга тиеш, кешеләргә дә аңлата белергә кирәк. Һәм әйтәләр, шул мең җанның тагы меңнән бере, бу миллион җанның берсе була. Аллаһ Тәгаләгә әйткәннәр, безгә җир дә кирәк түгел, җәннәт тә кирәк түгел. Аллаһ Тәгалә әйткән, сезгә нәрсә кирәк соң дигәч, бу җаннар әйткәннәр, безнең синең яны дустың буласыбыз килә, синең янәшәңдә буласыбыз килә, безгә син җитәсең, ди. Без синең рәхмәтеңдә булсак, Аллаһ Тәгалә әйткән, мин бит авыру-сырхаулар, кайгы-хәсрәтле кешеләр янында булам, күтәрә аларсызмы дигәч, күтәрә алырбыз дигәннәр. Менә болар әүлияләрнең, пигамбәрләрнең җаны булган. Менә бүген кайбер кешеләр бик җайлы гына китап язып куялар, бөтен кайгы-хәсрәт гөнаһ өчен килә диеп. Ә иң күп кайгы-хәсрәтне кемнәр күргән соң? Бер шул мәшәкатьне. Пәйгамбәрләр күргән, шулай бит инде. Иң гөнаһлы кешеләр алар булган булып чыга бит инде. Менә шуңа күрә, әгәр бу дөньяда яхшы кешегә яхшылык кына, начар кешегә начарлык кына килеп торса, намаз укыган кешегә яхшылык, сәламәтлек кенә, байлык кына агып торса, бу теге бүген кибет тотучылар мәчеттә утырырлар, безгә урын да булмас, инде я баскыч төбендә укыр. Нәселе ябете, ягъни ул мәсьәләгә тагы кереп әкрен генә. Менә шуңа күрә менә иң күп үзләре гөнаһ та эшләмәгәннәр, иң күп кыенчылыкны пәйгамбәрләр һәм әүлияләр күрә, авыру сырхауны. Кайбер кеше шуңа күрә әйтә, ди, бер начар сүз дә әйткәне юк, үзенең намаздан торганы юк, сирдән, хәерчелектән баш арынганы юк. Әнә, кеше хакына да керә, авыртмый да, үзе дә җен шикелле, хатыны да җен шикелле пыр туздырып яшиләр диеп, менә бу алдавыч дөнья менә. Дөнья шундый әйбер, Аллаһ Тәгалә белән безнең арада нәрсә кора? Пәрдә кора. Аллаһ Тәгаләне белән тагы без кашан тоташабыз? Үлгәч дөньядан аерылгач. Исән вакытта менә күңелдән дөньяны биш чыгарып бетерә алсак, шулай ук хәйрә серләрне күрә алабыз, хәйрә хакыйкатьләрне таный алабыз. Әмма чыгарып бетереп булмый. Тырышырга кирәк. Менә намазга басканда без инде әллә нәрсәләрен хәрәкәтен дә тикшерәбез, тегесен дә тикшерәбез, әмма күңелдә теге бер әйтәләр бит, бер әүлия кереп оеган да намазны яртысы үткәч борылып чыгып киткән диеп, теге имамга оеган да инде. Менә нишләп син намазны ташлап чыгып киттең дигәч, ул урамга да йөргәндә түздем дип әйтә ди имам. Ул тегендә баргач та түздем дип әйтә ди. Ну, акча саный башлагач түзмәдем дип әйтә ди, намазны өздем дип әйтә. Күңеле белән күңелен белеп тора икән. Әле ярый безнең артта баскан җәмәгать безнең күңелне белми. Ә бит күңел турында уйламыйбыз, теге бармак турында бәхәсләшәбез, кул күтәрү турында бәхәсләшәбез, тегесе турында бәхәсләшәбез. Күңелне намазлыкка бастырырга дип әле беребезнең дә башына килми. Менә шуңа күрә беренче туган көн дигән әйбердән без инде менә бу дөньядан иманлы булып китәрлек итеп яшәргә тиеш. Иманлы булып килдек, иманлы булып китәрлек итеп яшәргә тиеш. Һәм инде менә мин әйтеп күрсәттем инде. Менә гарип карабалар, инвалидлар, кеше сорау бирә бит инде, хәтәр үлемдә дә үлүчеләр бар. Алар теге кайсы кеше әйтә, Аллаһ Тәгаләнең рәхмәте юкмыни дигән. Анан мисал китерәләр, Ар-Рахман дип әйтсәң, теге Аллаһ Тәгаләнең Бисмиллаһир-Рахманир-Рахим, Ар-Рахман сыйфаты нинди дигәч, бу дөньяда бөтен кешегә мәрхәмәтле. Шулай бит инде. Бит Әлхәм сүрәсен тәфсир кылсаң да, Әлхәмдүлиллаһи раббил галәмин, анда нәрсә? Ар-Рахманир-Рахим. Бу дөньяда бөтен кешегә мәрхәмәтле дисең дә, әнә тегенең дие яңа туган баласы үлде больницада. Әнә теге картны мәчеттән кайтканда машина бәреп китте. Әнә теге самолетта шартлап ничә кеше үлгән. Кая мәрхәмәте, кая рәхмәте бу дөньяда? Син әйтәсең, мулла, бөтен кешегә рәхмәтле дисең. Аллаһ Тәгаләнең Ар-Рахман сыйфатын дөнья белән бәйләп кенә карарга ярамый. Менә җир шарында 7 миллиард кеше бар икән, Аллаһ Тәгалә бөтен кешегә җәннәтле булып үтәргә мөмкинлек биргән. Кемнең кем булуына карамастан. Менә Ар-Рахман сыйфаты шушы. Аллаһ Тәгаләнең Ар-Рахман сыйфаты, Аллаһ Тәгалә бу дөньяда тәүбә капкасын нишләми? Нишләми? Япмый. Менә Ар-Рахман сыйфаты шушы. Ар-Рахман сыйфаты тәүбә капкасын япмау. Аллаһ Тәгалә бу дөньяда кемнең кем булуына карамастан, күпме гөнаһ кылуына карамастан, тәүбә капкасын нишләми? Япмый. Бөтен кешегә мәрхәмәтле, рәхимле җәннәткә керергә нәрсә бирә? Мөмкинлек бирә. Тәүбә кыл да изге гамәл кыла башла. Бетте. Аллаһ әкбәр. Бер кемгә дә. Без әйтәбез, рахим сыйфаты дибез дә, теге дөньяда мөселманнарга гына рәхмәтле дип. Чөнки теге дөньяда Аллаһ Тәгалә тәүбәне нишләми? Кабул итми. Теге дөньяда Аллаһ Тәгалә рәхмәтенә ирешеп җәннәткә керим дисәң, рахим сыйфатына бу дөньяда да инде син тәүбә кылып китәргә тиеш. Шуңа күрә Коръән-и Кәримдә Аллаһ Тәгалә нәрсә диде? Аузу биллаһи минәш шайтанир раҗим. Вәсариғу иля мәгъфиратин мин раббикум ва җәннәтин гардыһа. Тәүбә кылырга ашыгыгыз, җәннәткә ашыгучылардан булырсыз, диде. Без гөнаһлы кешенең иң зур гөнаһы гөнаһ кылуына караганда тәүбәсе ничәүдә? Эй, кичектерүдә әнә. Пенсиягә чыккач әле соңрак, әле фәләнрәк, әле төгәнрәк. Әнә самолет шартлый, әнә юлда авария була. Хаҗга барасың дигәч, анда ди фәлән кеше үлә икән ди. Хаҗ турында сөйли башласаң, анда үләләр икән бит ди. Анда авырталар икән бит ди. Әйтерсең, менә монда Кукмарада бүген бер укытучы да юк. Юлда 45 мең кеше үлә елга. Көн саен 10-15 кеше юлда үлеп тора. Кайсыбызның юлга чыкмый калганы бар? Бер тунгуска бер урыс кешесе әйтә икән, синең атаң кайда үлде, тайгада үлде, ди икән. Синең ана, бабаң кайда үлде, тайгада үлде. Син ничек курыкмыйча тайгага керәсең, дип, теге урыстан сорый икән, синең атаң кайда үлде, караватта үлде, ди икән. Бабаң кайда үлде, караватта, син ничек курыкмыйча йокларга ятасың, ди. Теге хаҗга бара, анда үләләр икән, дип хаҗга бара. Менә хәтәр үлемнәр булып тора, менә Аллаһ Тәгалә безгә дәрес бирә. Менә икенче туган көн, менә шушы дөнья яратылганда яратылгып, Аллаһ Тәгаләне иман, Аллаһ Тәгаләгә иман китергән, дөнья яратылганда яратыл, ә, дөнья җаннардан тагы бер дәрес бар. Әүвәлге остазлар әйтәләр ие, Әл-Мисах вакытында менә кар яуганын күргәнегез бармы? Җаннар Аллаһ хозурына кар шикелле җыелганнар икән, диеп. Менә кар яуганда бер кар икенчесенә тиеп китә бит. Дөнья яратылганда бер-берсенә тиеп киткән җан бу дөньяда кавышмыйча калмый инде. Менә бу без булачак парларыбыз белән шунда бер-беребезгә Җан буларак тиеп киткәнбез икән, кар бөртеге шикелле. Кайбер кар, ди, төшкәнче берничә карга тиеп китә, ди. Бу кешенең тәкъдирендә берничә никах була. Менә шуңа күрә әйтәләр, бер никахың уңышлы чыкмаса, булмый икән дип утырма, икенчесен ашыктыр, тәкъдиреңдә бәлки өчәү булгандыр. Шуңа күрә, чөнки гаиләле кешенең, парлы кешенең укыган намазы Өйләнмәгән, кияүгә чыкмаган ялгыз кешенең укыган намазына караганда 70 тапкыр саваплырак. Элек шуңа күрә әби сүсә бабайлар да әби эзлиләр, әбиләр дә кияүгә чыгарга тырышалар. Бүген ничектер савап эшлисе килсә дә, ялгыз яшәүне ничегрәк күрәбез? Телевизор бар, пенсия бар, бабай кирәк түгел. Мәшәкать. Ә җәннәткә мәшәкатьсез кереп булмый. Бабай белән торганда укыган намазның савабын алыр өчен ялгыз килеш 70 укырга кирәк. Яшьләр сезгә дә кагыла түгел. Савап эзлибез дип интернетта утырмагыз, кыз эзләгез. Гаилә корырга һәм тәһәҗҗүдкә торгач, әй, төнлә торып бала имезү 70 тәһәҗҗүд намазыннан саваплырак, бер бала имезү. Ә Рамазан аенда яңа туган балага да ураза фытыры бирелә. Иртәгә гает дигән көнне туган балага да, чөнки аңа анасы берничә тапкыр торып имезде, 70 не 700 гә тапкырла әле, шул Рамазан аенда туып, шул баланы имезгән өчен ул ана күпме савап эшләргә, 70 не 700 гә тапкырла, меңгә тапкырласаң 70 мең була. Менә 50 мең, 70 мең савап, тәһәҗҗүд намазы укыган савапны бирә шул Рамазан аенда бер төнне имезгән, имезү аркасында шуның кадәр савап ала. Менә шушы җанны Аллаһы Тәгалә Иман китергән җанны дүрт айда ун көндә ана карынындагы балага нишли? Фәрештәләр Аллаһтан рәхмәте белән китереп куялар, балага дүрт айда ун көндә җан иңә. Менә бу икенче туган көн була. Һәм бөтенебез дә белә, икенче туган көнне бала карынына дагы, ана карынындагы балага җан иңгәндә нәрсәсе билгеләнә диелә? Ризыгы билгеләнә дип. Шулай бит инде. Менә бу безнең мин экономист булгач гаепләмәссез инде. Экономистлар теле белән әйткәндә, лимит куела һәркемгә. Дүрт айда ун көндә ана карынында вакытта сиңа лимит нишли? Куела. Аны әйтәләр инде, артмый да, кимеми дә. Туган көннән безгә берничә дәрес кирәк. Менә беренче туган көннән берничә дәрес алдык, монысыннан да берничә дәрес алырга кирәк. Беренчесе, берәүнең байлыгы икенче кешегә нишләми? Бармый. Шуңа күрә берәүдән дә нишләмәскә кирәк? Көнләшмәскә кирәк. Безнең врачлар әйтәләр, авыртуның яртысы күп ашаганнан, яртысы көнчелектән, ди, калганы бүтән сәбәпләр. Безне Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм дә әйтте, сезне көнчелек ут утын ашаган шикелле эчтән үзегезне ташар, гамәлләрегездән эчәр, диде. Ашар, диде. Бүген шушы җир йөзендә булган иң беренче зур гөнаһ та көнчелектән эшләнде. Галәмдә булган иң беренче гөнаһ та көнчелектән эшләнде. Иблис Адәм галәйһиссәламдән нишләде? Көнләште. Кабил Хабилдән көнләште. Шулай бит инде. Менә берәүгә язган ризык икенче кешегә китми. Шуңа күрә менә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм янына бер сахаба килгәч, җәннәт әһеле килде ди. Сахабалар карап йөриләр, сахабалар дүшәмбе, пәнҗешәмбе ураза тоталар, бу дүшәмбе, пәнҗешәмбе нәфел ураза да тотмый. Сахабалар тәһәҗҗүдкә торалар, тәһәҗҗүдкә дә тормый. Моның нинди изгелеге бар микән, дип, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләмнән сорагач, ул әйтә, нәрсә ди? Аның беркемнән көнләшкәне, беркем турында начар сүз әйткәне юк, ди. Менә җәннәткә туп-туры җиңел юл. Без Коръән укыйбыз, тырышабыз инде, тәһәҗҗүдләргә торабыз, нәфел уразалар тотабыз, хаҗларга барабыз, гомрәләр кылабыз. Хаҗ кылучылар күпме? Күп анда, полный теге, урын юк анда. Анда синең кирәгең юк, шулай бит инде. Ну, барырга кирәк инде. Ну, ул юл тулган, Аллаһ әкбәр. Тәһәҗҗүдкә торучылар да бик күп, ураза тотучылар да бик күп. Ә менә теге кеше турында начар сүз әйтмәүчеләр алай күп түгел. Менә машина белән барганда бу урамда пробка икән, хәзер карый бит инде, теге урам бушрак дисә, әйләнеш булса да, теге урамга кереп китәсең бит. Менә җәннәткә баруның бу юлы буш әле. Бер-беребез турында начар сүз әйтмичә, кешедән көнләшмичә, кешеләр турында матур сүз сөйләп, җәннәткә тизрәк барып була, анда пробка юк. Анда син күпме генә тәһәҗҗүд укысаң да, синнән күп укучылар бар. Аларны уздырып булмый, күпме генә Коръән укысаң да, синнән күп укучылар бар, ул укымаска дигән сүз түгел. Әмма менә бу юлы да бар, ул анысын да онытмаска кирәк. Алайса без теге Коръәнне укып, бер пара Коръән укып, Коръәнне ябып куябыз да, аннары кереп киттек. Төн саклаучы әбиләрне тәхлил әйтү кирәк түгел ул, диләр. Шулай дип чыгаралар. Коръән уку кирәк түгел ул, диләр. Соң мин әйтәм, беренчедән, ул төн саклаучылар тәхлил әйтмәсә, Коръән укымаса, нишлиләр инде алар? Үлем белән вәгазьләнәләрме? Юк. Кайсының килене нинди, кияү нинди, ире нишләгән. Ну, гайбәт сөйләгәнгә караганда тәхлил әйтү ничегрәк? Әйбәтрәк. Һәм икенчесе, үлгән кешегә дога кылырга ярыймы? Кем әйтә? Ярыймы дога кылырга? 100% кеше әйтә. Дога кылырга нишли? Ярый, Коръәндә ни дәлиле бар ич, Раббана гфирли ва ли валидәйя ва лил муъминина яумал хисаб. Дога кылырга кушкан. Үземне, әти-әнине, бөтен мөселманнарны ярлыка. Дога кылганда нәрсәне арадаш итәргә ярый? Аллаһ Тәгаләнең Күркәм исемнәрен, исми әгъзам, иң беренче. Аллаһ Тәгаләнең 99 исемен әйтәсең дә, исми әгъзамны укыйсың да, шушы Аллаһ Тәгаләнең гүзәл исемнәре хөрмәтенә, йә үземнең гөнаһымны ярлыка дисең, йә бу мәетнекен ярлыка дисең, йә балаларыма тәүфыйк һидаять бир дисең, йә дөньяңны сорыйсың, йә ахирәтеңне сорыйсың. Дога Ә Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм әйтте, Аллаһы Тәгаләнең 100 исеме бар Коръәндә, диде. 99-ы мәгълүм, берсен Коръән эченә яшердек, диде. Аллаһы Тәгаләнең 100 исемен әйтеп дога кылынган дога ул кабуллыгына бер сәбәп булыр. Бу 100 исемне әйтер өчен бөтен Коръәнне нишләргә кирәк? Баштан аяк бер хәрефен калдырмыйча укып, менә Коръән тутыру нәрсәгә? Ни өчен тутырабыз? Чөнки укып чыгабыз, 100 исем әйтелде, хәдис бар. Укыган Коръәнең хөрмәтенә, анда исеме дә әйтелде. Аны мәет өчен дога кыласыңмы, үзең өчен кыласыңмы? Укыган Коръәнне Алла Тәгаләнең 100 шул Коръәндә булган 100 исемен хөрмәтенә дога кыласыңмы? Бер мәзһәб тә, беркем дә моны инкарь итә алмый, бу рөхсәт ителгән. Монысы менә Алла Тәгаләнең гүзәл исемнәрен әйтеп дога кылу рөхсәт ителгән. Икенчесе, изге гамәлеңне әйтеп дога кылу рөхсәт ителгән. Намаз уку изге гамәлме? Тәһлил әйтү, намаз уку, Коръән уку, сәдака бирү, корбан чалу, бөтенесе изге гамәлләр керә. Укыган Коръәнем хөрмәтенә, әйткән тәһлилем хөрмәтенә, чалган корбаным хөрмәтенә, тоткан уразам хөрмәтенә, укыган намазым хөрмәтенә. Дөньялыгыңны сорыйсыңмы, ахирәтеңне сорыйсыңмы, теге мәет өчен сорыйсыңмы? Кавер намазы юк ул, ди кайбер кеше. Ну, ике рәкәгать намаз укыдың да, шул укыган намазың хөрмәтенә урыннарын җәннәттә кыл дип дога кылып куйдың. Кем гаеп итә аны? Анда тәһлил әйтеп утырдың да, әйткән тәһлилең хөрмәтенә дип дога кылып куйдың. Кем гаеп итә аны? Ул Коръән укымаса, тәһлил дә әйтмәсә, әлбәттә, менә шундый заман бар ие, намаз дигән әйбер онытылып беткән инде. Намаз укымыйча, намаз вакытында теге миңа бер әби жалоба белән килгән бер вакыт Яңгулда. Менә мулла ди, 40 тәбәрәгемне багышламады ди. 40 тәбәрәк укыган идем, багышла дип әйткән, багышламады. Мин әйтәм, син намаз укыдыңмы соң? Кая намаз укыйм ди, намазга вакыт та юк, белмим дә мин. Ну, намаз укымыйча 40 тәбәрәк укып утыру бит инде, ни теге урысча әйткәндә кощунство бит инде. Ничек син теге әле муллага багышла дип ябышсана ябыш. Син бит инде намаз вакытында ничек Коръән укырга тиеш инде син? Анда теге Шура журналында да мөфти хәзрәткә әле менә баргач аңлатырмын дип тә дөрес сорауны дөрес теге намаз укымаган кешегә Коръән уку ярыймы дигән, мөфти ярый дигән. Намаз укымаган кешегә Коръән укырга ярый. Әмма башка барып теге Коръән укып йөрергә ничәми? Ярамый, намаз укып бит аны. Ничек аны кеше өчен Коръән укып утырырга? Үзең өчен ярый, теге намаз укымаган кешегә. Менә шуңа күрә тәһлил әйтү дә ул изге гамәлгә керә. Монда бернинди ни юк теге. Коръән уку да. Ана мин бер китапны алдым, анда башыннан ахырына хәтле зиратта Коръән укуның бер файдасы юк, мәеткә дә, кемгә дә юк дип язган. Язганда икенче битен ачсаң, нәрсә дигән? Бишенче тугры хәлифә Гомәр ибн Габделгазиз мәетнең башына утырып Әлхәм белә әлиф ләм укыган, аяк очына утырып әлхәм белән лилләһине укырга кушкан. Ну, ул Коръән түгелмени, әлхәм белә лилләһи, әлхәм белә әлиф ләм? Или Гомәр ибн Габделгазиз безгә караганда нирәк булган микән теге? Ул, менә, инде бу нинди эш дия почмак атып. Ну бит баш очында әлхәм белә әлиф ләм укыгыз дигән булгач дигән. Аяк очында ул бит инде надан кеше булмаган, ул бит Гомәр Азымовның улы бит инде. Аяк очында әлхәм белә әлиф ләм укыгыз дигән. Ана кайберәүләр почмакка утыра башласаң, каравыл кычкыралар. Бу нинди бидгать дип. Не, я Гомәр ибн Габделгазиз укырга кушкан бит инде. Баш очында шуны укыгыз дигән, аяк очында шуны укыгыз дигән. Ә инде ул әйтмәсә дә бит, Коръән укыдың да укыган Коръәннең хөрмәтенә дип дога кылырга ярыймы? Бөтен мәзһәб, бөтен агым тагын ярый ди. Болай булгач, нәрсәгә баш ватабыз инде? Нәрсәгә юк белән бер-беребезнең нервысын уйныйбыз? Һәм инде берәр кешенең күңелен үзеңә караганда чистарак дип саныйсың икән, монда казый булу да мәҗбүри түгел, мулла булу да мәҗбүри түгел. Безнең теге вазыйфа күп булгач, гөнаһ кына күбрәк, аны минеке күбрәк сөйләгәч, бигрәк тә күп инде. Монда безгә дә нәрсә өметләнеп булмый. Менә бер чиста кешенең күңелен күрсәң, Үзеңә караганда бу кешене чистарак дип уйлыйсың икән, менә мәзлумның догасы кабулмы, авырып ятамы, дога кыл әле әнием өчен, балам өчен. Менә чиста күңелле кешедән дога кылдырырга, ул да рөхсәт ителә. Менә өч әйбер рөхсәт ителә. Шуңа күрә теге анда бернәрсә баш ватарга кирәк түгел, бернәрсә борчылырга кирәк түгел. Менә әйттек инде, дәрес алабыз, 4 ай да 10 көндә ана карнына куелган балага беренче Беренчедән, көнләшмәскә. Көнләшмәскә, безнең бит кешенең гайбәтен сөйләвебез, аның турында начар әйтүебез, ул начар кеше булуга караганда, ул кешенең әзрәк дәрәҗәсе күтәрсә, байлыгы артса, без сөйли башлыйбыз бит. Шулай, шулай бит инде. Көнләшеп сөйлибез без аны. Ул начар булуга караганда, күбрәк вакыт без аннан көнләшеп сөйлибез. Икенчесе менә лимит куелган. Менә, әй, без сөенәбез инде, нәрсәдер алабыз, нәрсәдер арттырабыз, нәрсәдер байлык алып кайтабыз, өй салабыз, машина алабыз, әй, сөенәбез инде. Но хакыйкатьтә бит без лимитне нишлибез? Арттырабызмы, киметәбезме? Киметәбез, тик ашыга-ашыга актарабыз да астан кабер чыга. Әйе, ашыгабыз. Шуңа күрә ашыккан кеше тизрәк китә инде. Байлар үлә сатып булса да үтерәләр, ярдәм итәләр. Лимит чыккан бит. Без байларга кызыгабыз, әмма уртача гомер байларныкы кыскара. Үлә алмасалар булышучылар бар. Чөнки лимит чыккан. Әмма бай булу гөнаһ түгел. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, пәйгамбәрләр, әүлияләр, шәһидләр, гадел байлар кыямәт көнендә бергә кубарылырлар, диде. Байлык буенча ике сорау була. Берсе, байлыгыңны нинди юл белән таптың, икенчесе, нинди урыннарга тоттың. Тиешле урынга тотасың икән, син намаз укыйсың, тәһәҗҗүд кыласың, бай кеше хаҗ да кыла ала. Син намаз укыйсың, тәһәҗҗүд укыйсың, хаҗ кыласың, бай кеше әле зәкят тә бирә, мәчеткә дә ярдәм итә. Изгелекне сиңа караганда нишли? Күбрәк эшли. Малы хәләл юл белән табылган булса, шикле юл белән табылган булса да, бирә икән, дога кылып алырга кирәк, тәүфик, һидәят сорап дога кылып куярга кирәк. Бер банкир апасына кунакка барган да 10 мең акча биргән. Апасы әйткән, мин синең акчаңны нишләмим? Алмыйм дигән. Әй, ярар, апа, дигән, алайса, мин хәзер казинога барам да, дигән. Мин аны хәзер оттырып бетерәм. Юк, анда, анда тотканчы лучше миңа бир, дигән. Барыбер аның казинодамы, теге хатын-кызлар янындамы таратуына караганда бу юлга куюы икесе бер үк төрле түгел. Изгелеккә күңеленә кергән икән, аңа шулай синең акчаң шундый кирәк түгел димәскә кирәк. Әгәр инде мөмкин булса, аны әйтәләр, канализация расходларын шикле кешенең акчасы икән, коммунальный расходларны бәдрәф төзүләргә шуны әйбергә тотарга кирәк ди. Ну, ничек кенә булса да, барыбер кешенең гайрәте чигерергә ярамый. Менә лимит куелган, әмма менә сәдака биреп дәүләт кимеми дигән сүз бар бит. Ишеткәнегез бармы? Менә кемдер синнән нәрсәдер сорый икән, ярдәм итәсеңме, бурычка бирәсеңме, сәдака бирәсеңме? Ким дигәндә, менә бу дөньяда син аны күрмәскә мөмкин, әмма ким дигәндә унга тапкырланып лимиткә нишли? Өстәлә. Ананы мөфти хәзрәт пәйгамбәр дип сөйләде инде гает вәгазендә. Мин аны бер әүлия дип ишеткәнем бар. Пәйгамбәр булса инде ул хәдискә якын була. Бер яшь кеше бер әүлиягә ярдәм иткән дә, теге әүлия әйткән, минем кәрамәтем бар дигән, син озын гомерле буласың икән дигән. Мин синең ярты гомереңә байлык сорап дога кылам, яшьлегеңә сорыйммы, картлыгыңамы дигән. Теге кеше әйткән, картлыкта бай булсаң әйбәттер инде ул дигән. Ну, хатын белән кайтып киңәшим әле дигән. Кайтып хатын белән, шәригатьтә бар бит, теге киңәшергә бер кеше дә тапмасаң, хатының белән киңәш тә киресен эшлә. Киңәшеп эшләргә кирәк. Бу кайткан да хатынына әйтә икән, картлыкка сорасак әйбәттер бит инде дип. Хатын әйткән, ну бит дигән ул әүлия, син озын гомерле дип әйткән, минем турыда бер сүз дә әйтмәгән. Әллә минем гомер озын түгелдер, картлыкка сорасак сиңа гына була. Яшьлеккә сорасак икебезгә дә була, яшьлеккә сорыйк дигән. Яшьлеккә сорарга булганнар. Ризык алсалар башка кешегә дә алалар икән, кием алсалар башка кешегә дә алалар икән. Бөтен мохтаҗларга күпме булдыра алалар, ярдәм итеп яшәгәннәр. Байлыклары картлыкка Чөнки тегеләргә ярдәм иткәне нишли? Эшләре. Ә без менә шайтан шундый итеп безне шулай итеп көйләп куйган. Без үзебезгә рәхәтләнеп тотабыз. Югыйсә лимитне бетерәбез бит, анда сакрак булырга кирәк. Ә кешегә биргәндә калтырап бирәбез, дип артыгы китә күрмәсен. Югыйсә ансы бит лимитне арттыра. Ансы безнең өчен әйбәтрәк бит. Менә шуңа күрә бирүче түгел, сорап килүче Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтен китерүче. Сорап килүче Аллаһы Тәгаләнең рәхмәтен китерүче. Без Аллаһы Тәгалә биргән инде менә иманлы кеше шарда. Вәгъдә бар бит Коръәндә, 10 тапкыр арттырып кайтарырмын. Бу дөньяда кайтармаса, обязательно лимит арткан дигән сүз, теге дөньяда сөенечен күрәсең. Шуңа күрә юмарт булырга кирәк. Менә бу. Аннан сакчыл булырга кирәк. Менә бүген без тормыш авыр дип зарланабыз. Әмма киемне карагыз. Кирәк хәтлеген алабызмы? Ничегрәк? Үзебез тормыш авыр дибез. Кризис дибез. Хатын-кызларыбызны карагыз инде. Аларның зур ике проблемалары бар. Каядыр бара башласалар, өсләренә кияргә юк. Аннары киемнәрен куярга шкаф җитми. Ризыкны карагыз, ул табыннарны карагыз. Күпме кирәккә караганда артыгы ризык алабыз. Күпме артыгы ризык алабыз, әле бүген зарлана торып, ну бит лимит кими. Пәйгамбәр Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә нәрсә диде? Ашагыз, эчегез, исраф исраф кылмагыз диде. Уртача булыгыз диде. Без уртачамы бүген? Уртачамы бүген? Минем шикелле бер җуан кеше килгәндә берәү дәрес бирер өчен хөрмә җимешен алып теге туалетка аткан булып утыра икән теге. Нишлисең, әрәм итәсең бит, шулай ярыймыни дигәч, ә син нишлисең дип әйтә. Менә без дә шул теге артыгы ризыкны шунда илтү белән шөгыльләнәбез бит, шуның белән. Безгә кирәк түгел бит инде, шуны хәтле. Менә кайсы врачка барсаң, аша диеп кайтара. Шулай бит инде. Рамазан ае алган. Шалтырата бер корреспондент журналистка. Хәзрәт, ди, бигрәк озын бит, ди, берәр ни юкмы? Льготасы. Менә мин әйтәм, главврачка бардым, Балтач районында ел буена бер кеше ачтан авыртып килмәгән, ризык җитмәгән. Бөтенесенә нәрсә, тегене әзрәк аша, моны ашама. Шулай бит инде. Менә без бүген, менә Запад әйбәт яши дибез, менә кара, Германия әйбәт яши дибез. Алар бит артык ризык алмый диләр. Минем сеңлекәш Америкада тора, бер бай кешегә чыкты инде. Теге бер туган сеңлем түгел, двоюродный. Безнең ди артык бер кием дә юк ди. Без теге үзебезгә нәрсә уңай, шуны киябез дә урамга чыгабыз ди. Анда кунакка йөрү дигән әйбер юктыр инде. Ул хатын-кыз теге иренә матур булып күренер өчен күлмәк аламы? Кирәк булган өчен аламы ул? Ул аны бит урамга чыгар өчен, кеше янына барыр өчен ала. Ир өчен булса өч тиен акчасын да жәлләде. Чәчне парикмахерга барып, ир өчен ясатамы ул? Безнең өчен булса кырдырып ташлар иде аны. Болар бит урам өчен ясата. Урамга чыгар өчен, менә бер урамга чыгар өчен. Без бит урам өчен яшибез. Матур сүз дә урам өчен, кием дә урам өчен. Аннан чәчне тузгытып, җыртык халатны киеп, авызны крокодил авызы хәтле ачып йөрми башлады. Урамда сиңа 100 кеше сокланып, матур икән дип карасын, өеңдә рәт булмаса, ни файдасы бар аның? Без матурлыкны өйдә күрсәтергә тиеш бер-беребезгә. Матур сүзне урамда әйтмәскә дигән сүз түгел. Өйдә күбрәк булырга тиеш матурлык. Матур сүз дә өйдә күбрәк булырга тиеш. Ә безнең урамда кала. Теге бер ирге хал хатынына сыер ди икән. Хатыны туйдым ди икән. Торсам сыер, ятсам сыер, абзарда сыер, аерылам ди. Судка гариза биргән. Судья әйтә икән, бер сүз өчен генә аерылмагыз инде. Ирен әйтә икән, неужели син шушы хатыныңа сыер дип әйтмичә тора алмыйсың? Ну, бик тырышсаң тора алам инде, ди икән. Хатынын әйтә икән, ул сиңа сыер дип әйтүдән туктаса, син гаризаны кире аласыңмы? Алам, ди икән хатын. Болар килешкәннәр, судья эшне япкан, кайтырга җыеналар икән, хатын әйберләрен төрә икән, ир әйтә икән, нәрсә мыштырдыйсың инде, мөгез арага бирәм. Ә мин өйдә пружина ычкынам. Югыйсә Аллаһы Тәгалә Рум сүрәсендә ир белән хатын булган кеше бер-берсенә матур сүзләр генә әйтсен ди. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм яки матур сүзләр генә әйтегез, я дәшми торыгыз ди. Менә лимит чыга да бу дөньядан китәсе була. Менә бу дөньядан киткәч, аннан без инде җылыйбыз сагынып. Ир хатынын сагынып җылый, хатын ирен сагынып җылый. Шакирҗан абзый бар иде. Малайларым, ди, җиназага берсе дә кайтмасалар, бер сүзем дә юк, үлгәч миңа нәрсәгә кирәк алар, ди. Исән вакытта, менә үлгәч матур сүзләрне күп сөйлибез инде. Бик күп матур сүзләр сөйләнә инде. Ну шул матур сүзләрне исән вакытта бер-беребезгә әйтсәк ничегрәк була? Тормыш та матуррак була. Лимит та күбрәккә җитә. Менә тагы гыйбрәт алыгыз. Һава лимит куелган бит инде. Берәү сулый, берәү тәмәке дә тарта. Ашыйсы ризыгы да бар, киясе киеме дә бар. Нәрсәсе беткән? Һава беткән. Я кысылып үлә, я буылып үлә, я тыны бетеп үлә. Чөнки һава нишләгән? Беткән. Менә шуңа күрә әзрәк сак балаларыбызга да өйрәтергә кирәк. Сакчыл булырга кирәк, чаманы югалтмаска кирәк, киемдә дә, ашауда да, яшәүдә дә. Саклабрак тотсаң нишли? Озаккарак җитә. Менә бусы инде безнең икенче туган көннән. Менә өченче туган көн инде безнең дөньяга килгән көн. Без дөньяга килгән көнне анысын бөтенебез беләбез. Анысын бөтенебез дә бәйрәм итәбез. Әйдә, үзебезне мөселманнар дип саныйбыз икән, бер сорау биреп карыйм әле. Һиҗри буенча кем туган көнен белә? Кул күтәрегез. Һиҗри буенча. Менә шуңа әз генә теге бер карап булса да куегыз инде, спортивный интерес өчен булса да. Әмма күп сөйләшергә яратабыз бит инде без. Тик алай булырга тиеш, шулай булырга тиеш дип югыйсә, үзебезнең туган көнне дә белмибез югыйсә. Туган көнне түгел, ә туган елны. Туган көн турында сүз дә юк. Менә дөньяга килгән көнне Таҗетдин Ялчыгол хәзрәтләре әйтә, Адәм баласы гомерен фикерләсен өчен, ди, табигатьтәге ел фасылларын карасын, ди. Менә яз бар, җәй бар, көз бар, кыш бар. Менә яз ул безнең балачак, җәй җимешләр өлгергән балалар үстерә торган чак, көз инде ул җимешләрнең тәмен татый торган чак, кайсыбызныкы татлы, кайсыбызныкы ничек? Ачы Әбү Бәкер разыяху әйтте, Гамәл гыйбадәтен ташлап, дөнья куып яшәгән кешегә Аллаһ Тәгаләнең иң беренче җәзасы юлдан язган бала булыр, диде. Картлыгында тынычлыгын алыр өчен дә, бөтен байлыгын туплап таратыр өчен дә шушы бер бала нишли, дие? Җитә, ди. Әмма шундый матур Коръән аяте бар, Фуссиләттә, Әгъузу биллаһи минәш шәйтанир раҗим, Иннәлләзина калу раббуналлаһу сумма истәкаму, сумма истәкаму тәтәнәзәлү галәйһимул мәләикәтү әллә тәхафу вә лә тәхзәнү вә әбширу бил җәннәтилләти көнтүм тугадун, нахну әүлияукум фил хәятид дөнья вә фил ахирә, вә ләкум фиһа мә тәштәһи әнфусукум вә ләкум фиһа мә тәддәгун, нузулән мин гафурир рәхим. Кемнәр, дие, иман китереп, Аллаһы Тәгаләне танып, сөммә истәкаму, аннан соң изге гамәлләр кылсалар, ди, димәк, тормышларын Аллаһы Тәгалә кушканча нишләсәләр? Көйләсәләр, Аллаһы Тәгалә кушканча яшәсәләр, Ул кешеләргә, ди, үлгән вакытта Аллаһ Тәгаләнең рәхмәт фәрештәләре килер, ди, һәм әйтерләр, ди, Кайгырма син дөньяда калган малларың өчен, син балаларыңны шәригать кушканча тәрбияләдең, алар синең тормышыңны дәвам итәрләр, итәрләр, малларыңны арттырырлар, үзеңә дога кылырлар. Курыкма син ахирәтең өчен, бөтен гөнаһларың ярлыкканнан кадәр сиңа җәннәт вәгъдә ителде, дип хәбәр бирерләр. Менә сөенеч. Һәм андый кешеләр, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, яхшы михтар су тәгәрәге шикелле җиңел җан бирерләр, ди, чөнки рәхмәт фәрештәләре килә. Ә инде гамәл-гыйбадәтсез кешенең җанын сулы җоннан тигәнәкне алган шикелле алырбыз, ди. Монысын инде сез, итекчеләр, миннән яхшырак беләсез нәрсә икәнен. Алар кара көеп, намаз тиргә батып, шулай итеп авыр итеп җан бирерләр. Менә шуңа күрә, менә бу дөньяга килгәннән без, әмма без инде яз, җәй, көз дип гомерне билгеләмибез бит инде. Шулай бит инде. Без нәрсәдән нәрсәгә яшибез? Юбилейдән юбилейгә. Бу турыда инде минем Гомер баскычлары дигән китап бар. Анда инде аны бөтенегез укыгандыр инде, аны менә мин хәзер нәрсә сөйләргә дә белмим, мин бөтен сүзләр язылып беткән инде. Менә ун яшь уңыш дигәннән алынган. Ун яшь уңыш дигәннән алынган. Дигән ун яшьтә син намазны яратып укырга тиеш. Намазны яратып укый беләсең икән, димәк, синең вазифаң үтәлде, рәхәтләнеп бәйрәм ит. Ун яшькә нәрсә аласың дип балам сорый икән, әле син намаз укый беләсеңме соң, балам, синең бүләк сорарга хакың бармы соң? Әзрәк сорарга була бит инде. Алайса без теге башта памперсы кешенекеннән ким булмасын дибез, роддомнан алып чыккан юрганы кешенекеннән ким булмасын дибез, коляскасы кешенекеннән ким булмасын дибез, күлмәге кешенекеннән ким булмасын, сумкасы кешенекеннән ким булмасын. 20 кешедән ким бирмәсен дип, кеше булсын дип әйтергә генә анда. Шулай бит? Ә кеше булыр өчен ул инде ун яшьтә намазны укый белергә тиеш. Һай, егесен бирә алыр микән дип борчылабыз, догалар кылабыз, экзаменга бара диеп. Инглиз теленнән произношениесе начар икән, репетитор чакырыйк, математикасы начар икән, Коръән укый белми, намаз укый белми дип, эчебез дә пошмый, исебез дә китми. Бер калыбыз да селкенми куйды. Ну, үзебезнекеләр укый икән, әле бит туганнарыбызныкылар бар. Ул бит егэ белән генә дөнья бетмәде, егэсын биреп аттестат алган икән, әле ул динне белмәсә, ул аттестатлы хайван булды. Институт бетергән икән, дипломлы хайван булды. Алым белән генә бетми бит. Менә аның башы менә Тугач, теле ачылгач, ул Лә иләһә иллаллаһны әйтергә тиеш. Көнгә ким дигәндә 100 мәртәбә Лә иләһә иллаллаһ дип әйтегез, диде Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи вә сәлләм. Анда бит ыр хәрефе дә юк, теле тибрәлгән бөтен бала әйтә ала. Ә теге Яңа ел бәй чыршы янында шигырен сөйли алмаса дип котыбыз чыга. Восьмой мартта утренникта шигырен сөйли алмаса ди, бөтен өй белән өйрәтәбез, үзебез ятлап бетерәбез. Ә лә иләһә иллаллаһны 100 мәртәбә әйттеңме әле син, дип сорап караганыбыз бармы? Яхшы бала бөтенебезгә дә кирәк. Ун яшьтә ул лә иләһә иллаллаһ дип әйтергә гадәтләнмәгән икән, әстәгафируллаһ дип әйтергә гадәтләнмәгән икән, намаз укый белми икән, безнең әбиләр иманны ятлаталар и әле. Әле ул теге иман шартындагы иман белән генә бетмидер инде теге. Үлмәк хак, терелмәк хак, мөнкир вә нәнкир хак, икеңнең дә ике биштем бар, иман вә тасдыйк, бу якларын әзрәк ятлаган кешеләр беләләрдер, олыраклар. Аны әбиләр безгә ятлаталар иде. Кем дус тотарсың, шәһәрьярлар дус тотармын диеп теге. Кем өммәт тотарсың диеп, менә шулай дип ятлыйдыр юк бит. Кечкенә вакытта безгә ятлаталар иде. Синең балаң шушы элементар әйберләрне дә белми икән, аның ун яшен бәйрәм итәргә хакы бармы? Менә 20 йөгерү дигәннән алынган. Бу теге кызлар артыннан йөгерү түгел. Әмма бу гаилә гаилә кору өчен йөгерү. Менә элек татарларда Өйләнә. Хәзер дә татарлар өйләнәбез дип сөйләшә инде. Шулай бит инде. Урыслар нәрсә дие? Жениться дие. Өйләнү ул өйле булу дигән сүз, жениться ул хатынлы булу дигән сүз. Син өйләнгәнсең икән, синең йорт тотарлык сәләтең булырга тиеш, кәсебең, сәләтең булырга тиеш. Менә син ул теге гаилә корам дип кенә йөгерү түгел, һөнәр, һөнәр үзләштер, акча табарга өйрән, акчаны табарга гына түгел, тотарга өйрән. Бүген ярата диләр, ярата диләр менә. Катнаш никахка бармасыннар инде дисең, ярата бит диләр. Коръәндә дә, хәдистә дә җегет белән кыз арасында ярату дигән әйбер турында язылмаган. Тапсагыз китерерсез. Бөтен кеше дә яратып өйләнешкәч, нишләп 60-70 процент гаилә таркаласы? Мин шундый вәгазьне сөйләгәч, әнә ди миңа әйтәләр яшьләр, Рамия белән Джульетта булган, Таһир белән Зөһрә булган, Хәлил Галиябану. Но алар өйләнә алмаганнар бит. Өйләнсәләр, өченче көнне талак сугышмасалар да талашкан булырлар иде. Егет белән кыз арасында мәхәббәт була алмый, аларда бит вазыйфа юк. Менә күзе төште бер машинага, машина аласы килә. Акча җыя, кредит ала, теге машинаны үзенекен итәсе килә. Менә бу теге ул кызның күзе төшеп, үзенеке итәсе килү, теге кызның бу җегеткә кияүгә чыгасы килү, теге машина аласы килү белән аермасы бер нәрсә дә юк. Бу теге бер мавыгу, нәфс теләве генә. Ул матур инде ул кыз бала теге, син свиданиягә киләсең, осторожно крашена дигән шикелле чыга ул синең янга, матур гына елмаеп утыра. Өйләнгән иң бөтенләй икенче кеше. Теге ир дә бөтенләй икенче кеше. Аннан әллә нинди исләр килә икән. Үзе җүнсез икән, үзе бер нәрсә аңламый икән. Аннан шалтырата инде Сотыбиева, әни ул фәлән икән, ул төгән икән, ди, бераз торгач. Анасы әйтә инде, кайт инде, бер балаң белән сине без сыендырырбыз әле, үстерербез. Ну, сабыр ит дигәне. Менә шунда берәү берсенә берсе сабыр итә, кимчелекләрен. Менә Аллаһы Тәгалә ризалыгы өчен ярату дигән әйбер бар бит инде. Менә Рәдиф хәзрәт мине ярата, мин аны яратам. Мисал өчен, бу ярату түгел бит, бу бартер. Шулай бит инде. Синең турында яхшы сүз әйткән кеше турында яхшы сүз әйтү ул бит инде бартер ул. Анда бернинди көч, анда Аллаһ ризалыгы өчен бер нәрсә юк. Ул сине мактый, син аны мактыйсың, бетте. Ул сине ярата, син аны яратасың. Монда ә менә өйләндең, өйләнгән инде, күрәсең, кара син. Шунда берәү сабыр итә Аллаһ ризалыгы өчен. Гаилә булсын ди, балалар үстерик ди. Берсе гаиләне тарката. Гаиләне таркатып әле уңган кеше бик сирәк. Меңгә бер генә. Күбесе ялгыз картлык кичерә инде. Менә бу сабыр итә, балалар үстерә дә, менә иллеләрдән үткәч, монда миңа ирләр ялганнарга ир бирмәс инде. Күзең, иртә белән күзеңне ачасың да, әби сулый микән дисең. Аллага шөкер, бүген була алай булгач дисең. Аннан башка инде нишләп булмый? Тормышны күз алдына да китереп булмый. Әби дә бабайдан башка, чөнки балаларга син кирәк түгел инде, синең мыгырдаганыңны тыңларга кеше кирәк бит. Кем тыңлый аны? Теге берәү мәктәпне бетергәч 45 еллык очрашуга барган. Кайткач хатыны Садыйк аны ошадымы дигәч, юк ошамады карчык ди. Тәтешәп дигәч, җыен әбиләр җыелган дип әйтә. Сөйләгәннәре дә оныклары, пенсияләре һәм авырулары диде. Менә сиңа шул авыруыңны тыңлап утырырга кем тыңлый аны сине? Бабайныкын әби тыңлый, әбинекен бабай тыңлый. Менә анда инде действительно чын-чынлап бер-береңнән башка тора алмыйсың. Аллаһы Тәгалә менә шуңа Коръәндә әйткән бит, ир белән хатын арасына мәхәббәтне сала диеп. Менә шул сабыр иткән өчен, Аллаһ ризалыгы өчен, гаилә бөтенлеге өчен сабыр итәсең. Чөнки сабыр итүдән дә зур савап юк. Балалар үстерәсең. Менә шуңа күрә без балаларыбызны тормышка әзерләргә тиеш. Элек кияүгә чыга дип сөйләшмиләр, хәзер кызганычка каршы кияүгә чыга дип сөйләшәләр. Элек нәрсә дип сөйләшәләр иде? Тормышка чыга дип сөйләшәләр иде. Без кызларыбызны бүген тормышка әзерләмибез. Егет йөрергә әзерлибез, институтка керергә әзерлибез, репетиторлар яллыйбыз. Казанда яхшы эш табарга дип тырышабыз, әмма тормышка әзерләмибез. Эшчеләр әзерлибез, әниләр әзерләмибез. Шуңа күрә милләт бүген бетүгә таба бара. Дүрт-биш бала үстерүче кешене теге акылга зәгыйфь кеше шикелле карыйбыз. Аннан инде кияү юк, шәһәрдә тора, авылга кайтасы килми. Тормышка әзерләмибез. Бөтен савап менә әни булуда, Аллаһы Тәгалә бит. Иң зур сөннәт тә тәнәкәһү тәвәләдү тәкәсәрү фә инни эбаһи бикүмел өмәми яумәл кыямә. Никахланыгыз, күбәегез, кыямәт көнендә өммәтемнең күплеге белән горурланырмын, ди. Без бүген җегетләр кыз алырга килсә дә, иң беренче ул җегеттән нәрсә дип сорыйбыз? Минем кыз кайда эшләячәк, ди. Мәһәр турында да сорамыйбыз. Минем кыз кайда эшләячәк? Бетте. Аңа, о, шундый эш урыны бар дисә, булды. Кыз бәхетле. Бәбәй дә кайта, ирен дә карый, тормышын да карый. Мәһәргә бүген җитди карамыйбыз беребез дә. Мәһәр бит ул теге кияүнең туйда бирә торган әйберсе генә түгел. Менә кыз сорап киләләр икән, әти кеше әйтсен, кияү, менә никахта 50 мең бирәсең, никахтан соң биш ел эчендә 100 мең бирәсең, аерсаң, талак айтсаң, бер миллион бирәсең. Әйе. Менә әйтәләр бүген, теге үзбәкләрне, казахларны, әзербәйҗаннарны, чеченнарны, бөтенесе эштә бит, эшсез түгел, әллә кайларга барып эш табалар, акча эшлиләр, акча табалар, бөтенесе. Берсе дә түшәккә төкереп өйдә ятмый бит, чөнки аның акчасы булмаса, үзен хөрмәт иткән берәү дә аңа кызын бирми. Менә кайсысын кесәгә тыккач сутовыйның күбрәк капшап карыйсың? Теге монысы бер меңлек, монысы 50 меңлек дисәң, кайсысын? Монысы төшеп калса, икенчесен алырмын әле. Ә монысы югала күрмәсен дип гел урынында микән ди. Безнең кызлар бүген җегетләргә бик очсызга эләгә һәм кадере юк шуңа күрә. Бүген тели, икенче көнне миңа шалтыраталар. Кызы ук менә ди, талак әйткәнмен ди, ачуым чыккач ди. Аны берәү дә кочаклап йоклаганда әйтми инде. Ә менә талак дип кычкыргач, хотя бы бер 500 мең акча бирәсе булса. Кычкырырыймы? Ну бит мәдрәсәләрдә укыйбыз, намаз укыйбыз, шәригать дибез. Ярата бит ничек аннан мәһәр сорыйсың ди. Синең кызыңа үз гомерендә бер матур мәһәр дә бирә алмаган кеше. Тормышын ничек алып бара ала ул? Әлбәттә бар әдәпле, әхлаклы, яхшы һөнәр ияләре. Бүген акчасы булмаса да аларга ышанып кызын тапшырырга бара. Бер кайда эшләми, бер нишләми, теге йөри атасы җилкәсендә. Кыз ярата дип шуңа кызны бирәбез. Ну ярата дип бирәбез, аңа биргәннән соң бәхетле буламы соң инде ул? Миңа теге сезнең Югары Шәмәрдәндә мәчет ачканда күптән инде менә 20 ел, 25 ел электер инде. Бер хатын әйтә, әгәр яратса, ди миңа әйтә. Мин әйтәм, менә ирем арак эчәргә яратам, ул моннан 25 ел элек була, мәчет ачылганда, менә шулай була торгандыр инде. Гатиятуллин Динияр ул вакытта. Нишләп дуракмыни мин, диеп, арак эчә дип аңа акча биреп чыга, ди. Мин әйтәм, яраткан әйбер бөтенесе дә хәерлегә илтми икән. Ә без ярата дибез дә бетте. Бирәбез дә җибәрәбез. Менә егермедә инде безнең кызларыбыз үзләренә кем кирәген аңларга, җегетләребез кемне алырга кирәген аңларга тиеш. Менә бүген Аллага шөкер, менә без мөселманнар күп бу якларда бигрәк тә Аллага шөкер. Бик сөенечле әйбер. Менә без башладык, бик почти бер нәрсә юк иде. Нүл дигән җирдән башладык. Бигрәк тә Кукмарада күпмедер бар я бу тирә. Уразай тирәләрендә безнең Чишмәбашта тәтәләр бар, барадыр юк. Безнең якларда бөтенләй юк иде. Бүген Аллага шөкер, бар. Менә кунакка да йөрешәбез, аралашабыз да, ник балаларга берсен берсенә күрсәтмибез? Ник бер-беребезнең балаларын берсенә берсен күрсәтмибез? Нәрсәдер һаман шәһәргә җибәрергә маташабыз, бәхет шәһәрдә бәхет дип. Карагыз шәһәрдәге яшьтәшләрегезнең кайсысының квартиры сезнекеннән әйбәт? Кайсысының тормышы сезнекеннән әйбәт? Картлыклары бөтенләй бәхетсез бит. Шәһәрдә картаю бөтенләй котчыккыч хәл бит. Үлү бөтенләй файдалы түгел. Авылга кайталар бит күмәргә дә. Авыллар бетә ди, авыллар бетми. Шәһәрдә үлү файдалы түгел, картлык файдалы түгел. Теге үләргә авылга кайта теге буш йорт урыннарын алып. Әмма ул үләргә кайткан пенсионердан бала булмый. Ну, балаларны авылда калырга кыстарга кирәк. Менә тормыш шартларына өйрәтергә кирәк. Ниндидер теге эшләмичә акча эшли торган урын бар шәһәрдә дип, анда җибәрмәскә кирәк, анда да китереп бирмәгәннәр. Кырык, кырыкка дигәннән алма, кырыктан соң инде әкрен генә чигенә башлыйсың, әте күпме генә әтәчләнсәң дә. Аны Рәдиф хәзрәт аңламый әле. Менә дөнья, дөнья матур бер сәүдә булырга тиеш. Синең аяк-кулның җегәре китә икән, бездә Камил абый бар, ул әйтәдер, ди, картайган саен ди аяк-кулның җегәре китә икән, ни кызганыч, ди, шул киткән җегәр тел белән нәфескә күчә икән, ди. Менә картаймый торган ике әйбер бар, берсе тел, берсе нәфес. Мин 90 яшьлек бер әбинең юбилеена бардым. Җәлил хәзрәт, дие, күзем дә хөкүмәтнеке, колак та хөкүмәтнеке, дие, тешем дә хөкүмәтнеке, дие. Бервакыт әйтә, ике тезем дә хөкүмәтнеке, дие. Янында Мансур дигән малай утыра, әни, телең әле үзеңнеке, дие. Тел бернинди гриппләргә, бер нәрсәгә бирешми. Бер нәрсәгә бирешми. Әмма менә картайган саен бездә начар гадәтләрне без кырдый башларга тиеш кырыктан соң. Телдә матур сүз күбрәк булырга тиеш. Үзебезнең тотышта матур әдәп, әхлак матуррак, күбрәк булырга тиеш. Синең физик яктан көчең кими икән, синдә гүзәллек артырга тиеш. Берәү 40, Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләмнең бик матур хәдисе бар, берәү 40 яшен Аллаһ риза булырлык итеп каршыласа, хәтәр үлем белән дә үлмәс, йогышлы авыру белән дә үлмәс, ди. Менә пети чигел эләкмәсен өчен бик җайлы юлы бар менә. 40 яшеңне Аллаһ риза булырлык итеп нишләргә кирәк? Каршыларга кирәк менә җип-җиңел. Бернинди хәл ирә дә эләкми, курыкмыйсың, бер нәрсә эләкми. Бу хәдис дөрес микән соң ди. Ну, син менә 40 яшеңне Алла риза булырлык итеп каршыла, аннан курык. Тырыш шуңа. 50-50 дигәннән алыңа. Илең, менә синең кечкенә генә дәүләтең, син президенты, син бер илең бар синең, балаларың бар, оныкларың бар, әти-әниең дә исән әле. Син менә шул дәүләтең. Һәм Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи ва сәлләм әйтте, берәү 50 яшен Аллаһ Тәгалә риза булырлык итеп каршылый алса, Аллаһ Тәгалә фәрештәләргә әйтер дие, җирдәге кешеләрнең күңелендә ул кешегә карата мәхәббәт салыгыз дие. Җирдәге кешеләр арасында аның авторитеты булыр ди, дәрәҗәсе булыр ди, әгәр менә 50 яшен Аллаһ риза булырлык итеп каршылый алса. Бүген дин бетә дип борчылабыз, тел бетә дип борчылабыз. Менә шушы үзеңнең илеңдә, гаиләңдә бүген татарча сөйләшергә кем комачаулый? Динне өйрәтергә кем комачаулый? Һәр кайсыбыз үз дәүләтендә татар телен дәүләт теле дип игълан итсә, ислам динен дәүләт дине дип игълан итсә, кем тыя аны? Элек без яшь вакытта теге шәһәрдән кайткан балалар, без дә урысча белмибез. Телевизор юк бит инде без кечкенә вакытта. Әби-бабай белми дә белми инде. Хәйран татарча өйрәнеп китәләр. Бүген шәһәрдән оныклар кайта, теге әбиләр 10 класс укыган, урысчаларын хәйран шомартып калалар. Әби-бабайлар. Ну, белсәң ни, урысча сөйләшәсең. Синең урысча белүең кемгә кирәк ул теге? Ну, алар татарча сөйләшеп, болар бит белмим. Минем Чаллыда бер апай бар иде, мин марҗа түгел дип кычкырадыр, теге заманда балалар татарча өйрәнеп үсте. Татарча сөйләшәләр. Менә шуңа күрә 60 алтын яшь дигән сүз, менә 60, берәү 60 яшен Аллаһ риза булырлык итеп каршыласа, Аллаһ Тәгалә аны бөтен күк әһеленнән сөйдерер ди. 60-ның куркыныч ягы да бар. Безнең өммәткә бирелгән яшь 60. 60-тан соң гозер кабул ителми. Кайбер кешеләр әйтәләр, син китабыңда 60-тан соң гыйбадәт кылырга вакытым булмады диеп, гозер итеп әйтә алмыйсың. Үлем тизрәк килде бит теге. Яшьли киттем дип әйтә алмыйсың. Син җитәрлек ни, тәүбә кылырга да сиңа җитәрлек вакыт бирелде, чөнки өммәткә бирелгән вакыт 60 ел. Аннан соң һәр ел бүләк, бүләккә бүләк белән җавап бирергә кирәк. 60-тан соң, димәк, һәр ел гамәл гыйбадәтенә керен генә нәфелләрне дә өсти-өсти барырга кирәк. 70 җитте дигәнне белдерә. Яшәү җитте дигән сүз түгел, дөнья куу җитте ди. Малайларың дөнья кусын. Менә синең нәселгә язылган ризыкта, синең йортта язылганы да лимиты куелган инде аның. Менә карагыз әле теге хатыны тырыш булса, ире ялкаурак була, ире бик булган булса, хатыны ялкаурак була. Шулай бит инде. Икесе дә бик тырыш булса, балалар ялкау була. Шуңа балалар хакына кермәскә кирәк. Теге бик каты нәфселәнеп дөнья кусаң, балалар өлешенә керәсең. Аларга тапшырырга кирәк, үзең инде теге берәү 70 яшен Аллаһ Тәгалә риза булырлык итеп каршылый алса, Аллаһ Тәгалә иман байлыгы бирер ди аңа. 80 чик дигәнне белдерә. Ул теге гомер чиге түгел. Аллаһ Тәгаләнең рәхмәт чигенә җитте. 80 яше килгән кешегә нең догасына киртә булмас, кабердә газап булмас. Үзе караган 70 кешегә җәннәткә керергә сәбәпче булыр дип. Шуңа күрә 80-нән үткән кешеләргә бик игътибарлы булырга кирәк. Менә дога кылдырганда балаларыбыз өчен, оныкларыбыз өчен. Без әйтәбез икән, әнә тегендә бер әйбәт өшкерүче бар икән диеп. Ул өшкерүчегә тегендә шәһәрдә инде ул өшкереп коттеджлар салган кешегә синең сәламәтләнүең кирәкме соң? Син ничә тапкыр күп килсәң, аңа шуның хәтле файдалырак бит инде. Син терелсәң, аңа файдалы түгел ул. Шулай бит инде. Бер әби базарда дару үләннәре сата икән. Әби файдасы бармы соң дигән, берәү килгәндә нишләп булмасын ди икән. Узган ел кияүгә машина алган идек, быел малайга алырга җыенабыз ди икән. Ә бит теге син үзең үз балаң өчен синнән дә ихласлы итеп кем дога кыла ала? Үз оныгың өчен. Әби белгәнеңне укып өшкерә дип 80 яшьлек анда әниең бармы, әтиең бармы? Әллә кая машиналар яллап Казанга барганчы, кайсысы ихласлырак өшкерә аны? Я, без бигрәк тә шул 80-нән үткән кешеләребезгә игътибарлы булырга кирәк. Һәм инде 90 тукта дигәнне белдерә. Ул теге яшәүдән тукта дигән сүз түгел, инде телең дә начар сүз сөйләүдән туктасын дигән. Менә әйттем ич инде тел картаймый дип. Ул тел зарланырга мөмкин, ул тел дога кылырга мөмкин. Менә балаларың, оныкларың синең янда рәхәтлек алып килсеннәр. Син яхшы теләкләреңне телә, зарланма. Матур сүзләреңне әйт. Килик, бер догасын алыйк дип торсыннар. Менә бүген безнең иң зур кимчелегебез, без бүген өлкәннәргә хөрмәт тәрбияләмибез. Безнең мәдрәсәләребез бар бүген, яшьләрне укыта торган мәдрәсәләребез бар. Бөтенесенең хикмәте Коръән ятлатуга, хәдис өйрәтүгә кайтып кала. Әдәп-әхлак дигән әйбер әллә кая бик артык игътибар бирелми. Бирелсә дә җитәрлек бирелми. Менә хәдис бар бит. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вәсәлләм теге берәү килеп керә дә, бер өлкән кеше аңа урын бирмиләр. Шунда нәрсә дие? Ул өлкәннәргә ихтирам булмаган, яшьләргә игътибарлы булмаган кеше бездән түгел, ди хәдис әйтә. Ул бит инде алар, ул кеше клубка кермәгән бит инде. Мәчеткә кергәч, ул өлкән кешегә урын бирмәгәч инде. Күрешкәндә кайсы яктан күрешәсе? Уң яктан күрешә башлыйсы. Ә арада бер карт кеше булса, өлкән кешедән тотынасыз. Ә без алгы сафны беләбез, өлкән кеше дигәнен белмибез. Уң ягын беләбез, өлкән кеше дигәнен белмибез. Шуңа мәдрәсә бетергән иң зур галимнәребез картларның башына басып башта керә, аннан хорошо укыгач, аларның Әти-әниләрен карамас өчен кредит алалар. Менә килде бер җегет, эшем бар мин, ди. Эшем бар мин. Кредит алган идем, кредитын, кредитны нигә алдың, ди. Өй салырга кирәк булды, ди. Өйне нигә саласың соң, мин әйтәм, торган өең начар иде, ди. Хатын белән әни килешә алмады, ди. Ну, мин әйтәм, хәзер ничек соң? Хәзер хатын белән мин килешә алмыйм, ди. Хатынны куып җибәрдем. Инде мин бер хатынны аерган идем, бер баласы белән, ди. Менә бит инде әнине карамас өчен кредит алган була бит. Шулай була. Менә әнине карамас өчен кредит алып чыгып китеп, бәхеткә ирешкәнме соң кеше? Килен бөтенебезгә дә кирәк, но кызны берәү дә кайнаналы йортка бирәсе килми. Сабыр ит дип әйтә белмибез бит. Ул өлкән кешенең догасы бар, ул синең иреңнең әнисе, әтисе, аның догасын алырга тиеш. Тырыш, сабыр итсәң, Аллаһы Тәгалә дуслык та бирер, мәхәббәт тә бирер. Сабыр ит дип әйтә белмибез. Шул карт кешенең, өлкән кешенең догасын алып кал дип әйтә белмибез. Һәм бүген безнең бөтенебездә шундый фикер бар, имам яшь кеше булырга тиеш, авызыннан ут чәчеп торырга тиеш. Ул карт имамнардан көлеп нәрсәләр генә язып бетермәделәр инде яшь хәзрәтләр кайткач та. Кайберәүләре. Хәзер үзләре картаеп сакаллары агаргач акыл керде инде, кәнишне. Теге язганны берничәтеп булмый. Менә Габделхак хәзрәт Саматов, Алланың рәхмәтендә булсын, Христианнардан да безгә өйрәнәсе әйберләр бик күп, дидер ие. Беренчедән, алар каберлекләрен бик чиста тоталар, ди. Элек бездә зиратларда тәртип сал дигән әйбер почти юк ие ул. Менә мин аның шул сүзеннән соң туксанынчы елларда авылда зират чистарту көне билгеләдем. Хәзер инде бөтен авылларда үтә ул теге. Аллага шөкер, зиратлар тәртипкә килеп тора. Ну, элек бит менә без кечкенә вакытта игътибар иткән кеше юк ие бит әле. Аралашларда родительский дин бар иде анда. Аның беткәне булмады. Алар үзләренең дин әһелләренә святой отец дип эндәшәләр, ди. Менә карагыз, моннан алдагы Рим папасы. Чыгарып сөяп куялар балконга. Күргәнегез бармы? Ана менә кулына бер кәгазь тоттыралар шушыны хәтле. Ул менә шушы әйтә, әйтә, бер 5 минут укый шуны. Шуның шул укыганы, шуның благословениесен алырга диеп, миллионлаган кеше площадьта басып тора, миллионлаган кеше илләрдән җыелып. Шуның ничә җөмлә укыганын кәгазьгә кара. Ә бездә мәчеткә килеп, өлкән кешенең, өлкән хәзрәтнең догасын алыйк әле дигән берәр омтылыш бармы? Юк, анда бер яшь хәзрәтнең эксклюзив вәгазе кирәк. Аны матур итеп сөйлисеңме, ямьсез итеп сөйлисеңме, аның артында гамәл булмаса, гамәл артында ният булмаса, ул бернәрсәгә дә тормый ул. Хикмәт бит калебтә. Ул сиксәннән үткән икән, аның догасының кабуллыгына инде мисал бар. 90 ел 90 яшьтән үткән кеше Пәйгамбәрбез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, җирдә Аллаһы Тәгаләнең әсәре булыр, ди. Аны рәнҗетү турыдан-туры Аллаһы Тәгаләне рәнҗетү шикелле булыр. Аны сөендерү турыдан-туры Аллаһы Тәгаләне сөендерү шикелле булыр. Картлык бит бөтенебездә дә киләсе бар. Һәм инде 100, 100 дигәнне бетерә. Ничәсәң дә ярый дигәнне. Йөздән соң гөнаһ язылмый. Мин кайвакыт теге табынга баргач, сәдакаларны уртага куябыз дим дә, кайберсе әйтә, минем кулга бирәсем килә, ди. Әйтәм, 100 яшең тулдымы әле? Юк. Әйтәм, 100 яшең тулгач, үзең теләгәнчә эшләрсең, пока мине тыңла. Анда ничәсең дә ярый. Менә шуңа күрә, әмма балаларыбызга да менә бөтен кеше ахирәт тормышы, Менә кыш ахирәт тормышы, менә җәй, әйттем ич Таҗетдин Ясыл әйтте. Яз, менә акылы булган кеше бит инде, иртәгә үләм дигән әби дә бәрәңге утыртырга трактор эзләп йөри язга чыкса. Үзе иртәгә үләм ди ул. Белә ул, үлмәсә, бәрәңгесез калса, бик үк җайлы түгел. Инде ул кышны кайгырта, шулай бит яз көне. Җәй көне карап үстерә, кыш көне Вареньесын ясый, помидорын тозлый, кыярын тозлый, курмысын әзерли. Менә бөтен әзерлек белән керсәң, кыштан да рәхәт вакыт юк. Төн озын, эш юк. Шулай бит инде. Ә әзерлек Керсез керсәң, әнә пачулыклары белән катып утыручыларны күрсәтәләр. Менә ахирәт тормышы да шулай. Әгәр менә шушы языбызны, җәебезне теге юбилейдан юбилейга дип бәйрәм итеп кенә түгел, менә мин көзгә керәм, әзерлегем бармы дип ахирәтне әзрәк уйлап яшәсәк, безнең ахирәт тормышыбыз дүртенче туган көнебез әйбәт була иде. Менә дүртенче туган көн кабердән кубарылган көн инде. Бүген туган көн кирәкме, игътибарга алыргамы, юкмы диләр. Мәрьям сүрәсендә ике урында Аллаһ Тәгалә әйтә, нәрсә ди? Аллаһның рәхмәте булсын туган көндә, үлгән көндә, кабердән кубарылган көндә. Димәк, бу өч датаны нишләргә куша? Онытмаска куша. Менә кабердән кубарылган көн, дүртенче туган көн, менә монысы хакыйкый туган көн инде. Менә бу җубилейдән җубилейгә бәйрәм итеп үткәрдең, били, көзем, көзем, язым, җәем диеп кышка әзерләнеп үткәрдең. Менә бу дүртенче туган көн шуннан тора инде. Кабердән кеше ач булып кубарылыр, ди. Менә бөтен җан иясе дөньяга ач булып туа икән. Бозау да аягына баса, сыерның имчәген эзли башлый. Шулай бит инде. Ач ул чөнки. Адәм баласы да кыямәт көнне ач булып кубарылыр, ди. Аш исе килер, ди, чыдый алмаслык булыр. Менә шунда Рамазан ае әйтер, ди, менә болар арасында синең ризалыгың өчен мине хөрмәтләп ураза тотучылар бар, и тамакларын тук ит, дип әйтер, ди. Ди Аллаһ Тәгалә Рамазан аеның теләген үтәр, ди, һәм 50 мең ел мәхшәр мәйданында без 50 әйям басып торасыбыз бар, аны 50 мең ел диләр инде. Ачлыкның һәм сусауның нәрсә икәнен белмиләр. Менә 75 ләргә хәтле яшәгән кеше, 14 яшендә балигъ булса ир кеше, бер 60 ел ураза тота инде. 60 ай әбит ашамый. Шулай бит инде? 5 ел була инде. 5 ел әбит ашамаган, 50 мең ел тамагыбыз тук. 5 ел нәфселәнеп әбит ашап йөргән, 50 мең ел ачлыктан һәм сусаудан тилмереп басып торасыбыз бар. Менә акыллы булган кеше сайларга тиеш инде. Менә шунда әйтерләр, ди бит, ураза тоткан кешеләр ник күбрәк тотмадык микән дип, ураза тотмаган кешеләр ник тотмадык микән дип, тотканнары да борчылыр ди. Менә бу теге Зөлкарнәй пәйгамбәр бит инде мәгарәгә керә терек су эзләп. Һәм бит теге ни? Хозыр галәйһиссәлам эчә ул терек суын. Караңгыда чыкканда аяк астында әйбер шытыртый икән, нәрсәдер бар. Хозыр галәйһиссәламнән сорыйлар, бу нәрсә дип. Алган кеше дә үкенә ди, алмаган кеше дә үкенә ди. Берәүләр алмый, берәүләре берәр уч алып кесәсенә сала. Чыкса асыл ташлар икән теге, алмаганнары ник алмадык микән дип җылый икән, алганнары күбрәк алмадык микән дип җылый икән. Менә шуның шикелле, анда ураза тоткан кешеләр ник күбрәк тотмадым микән, мөмкинлек бар ие бит дип әйтеп борчылыр, ди. Ураза тотмаган кешене бөтенләй ачтыра. Һәм инде икенче Хис эсселек булыр, ди җәһәннәм эсселеге. Менә шул вакытта инде мәчеткә йөргән, җәмәгать белән намаз укыган кешеләрне мәчет үз күләгәсенә алыр, ди. Менә әз генә балаларыбызга теге туган көн дигәндә, туган көн бер генә түгел ул, менә яшәдең дә беттең, юбилей дә юбилей генә түгел ул, ул менә шушы төп йортка бара торган юл. Без аны кышка әзерләнеп, кабат кубарылгач, җәннәткә керерлек итеп үтәргә кирәк, ди. Инде ярар тагы. Менә, әлбәттә, менә хәдисләр бар. Пәйгамбәребез саллаллаһу галәйһи ва сәлләм әйтә, Мин сөенеч бирәм сезгә, сез үзегездән соң килгәннәрне сөендерегез, кем үз гомерендә бер мәртәбә Лә иләһә илляллаһ Мөхәммәд расулуллаһ дип әйтсә, шушы сүзендә тугры калса, Аның актык урыны җәннәт булыр, дие. Анда хәдисләр бар бит инде, өч кыз бала үстергән әни кеше җәннәткә керми калмас. Кыз балалар тап, анда миңа сорау бирделәр инде, ирләре нишли микән, диеп. Аны мин эзли торгач таптым, хатыным кыз бала алып кайттың диеп ачуланмаса, ир кеше дә җәннәтле була икән. Берсе әйтә, миннән хатынга шактый бәт, инде ялгыш булган икән, дие. Бар бит инде менә мәчеткә өлеш керткән кеше җәннәткә эләгер, диеп. Минем Җәлил хәзрәтләре сөйләгән китапта шушы хәдисне китергәч, бер кеше башта миңа бик рәхмәт әйтеп килгән инде, синең китапны укып, вәгазьләрне укып. Дингә килдем, ди. Аннан соң килгән, син намаз укымаска кушкансың, ди. Мин әйтәм, кая кушкан? Менә монда лә илаһә иллаллаһ Мөхәммәд рәсулуллаһ дип әйтсә, актык урыны җәннәт була дип әйткәнсең. Мин бит, мин әйтәм, Җәвамигул Кәлимдәге бишенче хәдисне генә бирдем. Анда бар бит инде, менә кайбер кешеләр әйтәләр, менә исән вакытта бер әгъзасын үткән кеше, югалткан кеше җәннәтле булыр. Бер баласын югалткан кеше җәннәтле булыр, эче авыртып үлгән кеше җәннәтле булыр. Андый хәдисләр күп бит инде. Ул теге җәннәтле булыр дигән сүз гамәл гыйбадәт кылмаска дигән сүз түгел. Менә Мәскәүгә чыгып китте. Менә кем әле исемегез? Ә? Мөхәммәтгали. Менә Мөхәммәтгали хәзрәт Мәскәүгә чыгып китте. Самолетның ни бизнес классына утырды. Менә Мансур хәзрәт эконом класска утырды. Вавдис поездга утырды. Монысы поездның общий вагонына утырды. Монысы машина белән чыгып китте, монысы атта чыгып китте. Монысы җәяү чыгып китте. Монысын җыгып салдылар да, өстенә таш бастырып куйдылар, үрмәли. Аллаһ Тәгалә гомерне чикләмәсә, болар бөтенесе дә Мәскәүгә нишиләр? Әмма төрлесе төрлечә. Менә кайбер кешеләр шул хәдисләрне укый да, әй, мин болай да, минем бер балам үлгән инде, мин болай да җәннәтле, ди. Нәрсәгә инде азапланырга, ди. Минем өч кызым бар, ди, миңа шул җиткән, ди. Менә Аллаһ Тәгалә Вакыйга сүрәсендә әйтә, Әс-сабикуннар булыр, ди, гамәлдә ярышырлар, ди, күбрәк намаз укырга, күбрәк Коръән укырга, күбрәк изге гамәл кылырга, башкаларга булышырга. Алар җанны җиңел бирерләр, Сират күпере белән мәхшәр мәйданын яшен ташы шикелле үтәрләр, алар бик күп булмаслар, дие, кабат кубарылгач, үзләрен җәннәттә күрерләр, дие. Ибне Яминнәр булыр, ансы да Вакыйга сүрәсендә. Гөнаһ та кылырлар, изгелек тә кылырлар, әмма изгелекләре ничегрәк була? Күбрәк була. Алар инде мәхшәр мәйданнарын, сират күперләрен үтеп җәннәткә керерләр, дие. Менә минем остазым Габдулхак хәзрәт Саматов әйтәдер ие, сират күпере кылдан нечкә кылычтан үткен дигән сүз, шундый кылдан нечкә кылычтан үткен күпер бар дигән сүз түгел, синең хәлең кыл өстендә була, ди. Кыл өстендә була. Менә бу ягыңда 100 тонна савабың бар, бу ягыңда 100 тонна гөнаһың бар. Вә мә ягъмәл мискалә зарратин хәйрә ярах, вә мә ягъмәл мискалә зарратин шәррә ярах. Тузан бөртеге хәтле яхшылыгыз да югалмас, тузан бөртеге хәтле нәрсәгез дә? Начарлыгыгыз да югалмас. Синең 100 тонна ике якта да теге савап гөнаһ ягына бер тузан бөртеге кунган ие, теге 100 тонна сине кая китте? Җәһәннәмгә киттең. Менә өченче төркем, гөнаһлары савапка караганда күбрәк булган кешеләр. Болар үзләренең гөнаһлары хәтле тәмугта газап кылынганнан соң җәннәткә керәләр. Менә бер намазныкы 80 хокук, бер хокук 80 ел дия, 6400 ел була. Биш намазлык 32 мең ел була, бер еллыкныкы 11 миллион 680 мең ел була. Аллаһы Тәгалә кыямәт көнне үлемне нишли? Үтерә. Әнә 60 яшькә җиткәч юбилей ясарга буламы дип, теге намазсыз, уразасыз аракы эчеп кергән кешегә була, 55 миллион ел җәһәннәм эшләгәнсең, күпне бәйрәм итәргә була дип. 60 елга 55 миллион ел, бер елга 1 миллион ел. Менә әзрәк боларны уйларга кирәк. Әмма синең иманлы үткәнсең икән, әнә теге әйткән эшнең берәрсе бар икән, син барыбер менә шушы миллиард елдан соңмы, ничәдер миллион елдан соңмы, бер елдан соңмы, мең елдан соңмы, җәннәткә нишлисең? Эләгәсең. Ә инде менә Аллаһ Тәгаләне инкарь итсәң, имансыз үтсәң, син җәннәткә эләгә алмыйсың инде, Алла сакласын. Менә беребезнең дә бит инде утка керәсе килми. Шуңа күрә инде без акыллы икәнбез, үзебезне, Аллаһ Тәгалә Коръәни Кәримдә дә әйтә, үзегезне һәм өй әһелегезне җәһәннәмгә ягулык булудан саклагыз, ул җәһәннәмнең ягулыгы кешеләр һәм ташлардыр, дие. Менә яшибез икән, балаларыбызга теге еге бирсен, киенсен дип кенә түгел, бу якларын да уйларга кирәк инде. Аллаһ Тәгалә һәркайсыбызга хәерле гомер, хәерле сәламәтлек бирсен. Аллаһ Тәгалә кушканнарын үтәп, тыйганнарыннан тыелып яшәргә. Бүген шушында матур итеп очрашкан шикелле, Аллаһның җәннәтендә дә очрашуларыбызны Аллаһ Тәгалә барчаларыбызга да насыйп кылса иде. Берәү җиде. тапкыр өйләнгән, теге бер өйләнгән хатынын аерган, аннан җиде тапкыр өйләнгән, ошамаган тагы аерган, тугызынчы булып беренче хатынына барган да, Мәрфуга ди икән, синнән соң җиде тапкыр өйләндем, берсе дә ошамады, кабат сиңа килдем, риза булсаң, кабат чык миңа дигәч, рәхмәт, Сәмигулла, кешегә санап чакырганыңа чыгармын, дип әйтте ди. Шуңа күрә бик зур рәхмәт кешегә санап чакыргансызга. Ассаламу алейкум ва.